Захир Бигиев. Меңнәр яки гүзәл кыз Хәдичә. Укый Зөфәр Харисов. Беренче бүлек. Хикәябез гаҗәеп гүзәл бер хикәядер. Аңа керешер алдыннан иң әүвәл вакыйгасының кайда һәм кайчан булуын әйтеп үтик. Хикәябездә укып аңлашылачак вакыйга моннан берничә ел элек Казан шәһәрендә булды. Иртәнге сәгать 10 тирәсендә Казан мөсафирханәләреннән бер олуг һәм мөхтәбәр мөсафирханә янына бик күп кешеләр җыелган иде. Араларында шундый сүзләр ишетелеп куя иде. Ни бар? Нәрсә карыйсыз? Ни булган? Нәрсә булсын? Бүген шушы мөсафирханәдә бер мөсафирә хатынны үтергәннәр. Гаҗәп. Кем үтергән икән? Үтерүчене тотмаганнармы? Ул кадәресе әлегә мәгълүм түгел. Хәзер полиция белән суд тикшерүчеләре килгәнне көтәләр. Тикшергәч, бәлки, үтерүчесе дә ачыкланыр. Җыелган халык әнә шул рәвештә төрле сүзләр сөйләвендә дәвам итте. Бер 5-10 минуттан халык киләләр дип янә шаулашырга тотынды. Килүчеләр үтерелгән хатын эше буенча мөсафирханәгә чакырылган полицейскилар белән суд тикшерүчеләр иде. Алар килеп җитеп, җигүле атларыннан төштеләр дә туп-туры мөсафирханәгә кереп киттеләр. Җыелган халык алар артыннан эчкә керергә бик теләсә дә рөхсәт булмады. Шулай да кешеләр мөсафирханә яныннан таралышмады. Нинди хәбәр булыр икән дип, үтә бер кызыксыну, түземсезлек белән тикшерүчеләр чыкканны көтә башлады. Инде тикшерүчеләр хәл-әхвәлен языйк. Алар мөсафирханә ишеген атлап керүгә үк, үтерелгән хатын кайсы номерда дип, мөсафирханәнең хуҗасыннан сорадылар. Мөсафирханә хуҗасы Габдуллин дигән кеше 11 номерда дип җавап бирде. Шуннан соң тикшерүчеләр Габдуллин белән бергә Ташпулатның икенче хатына күтәрелеп, әлеге 11 номерның ишеген ачып эчкә керделәр. 2 бүлмәле номер иде бу. Урам тарафына караган 3 тәрәзәсе бар. Кыш көнендәге кебек тәрәзәләр икешәр катлы. Номер эчендә 2 өстәл, 4 урындык, 2 кәнәфи, 1 диван, 1 карават тора иде. Идән уртасында үтерелгән хатын мәете. Аның канга буялган башында пуля җәрәхәтенә охшаш яра бар иде. Хатынның яше 22-23тән дә артык булмаска кирәк, үзе гаять тә чибәр, гүзәл кыяфәтле иде. Суд тикшерүчесе мөсафирханә хуҗасына карап, бу хатын сезнең мөсафирханәгездә кайчаннан бирле тора иде дип сорады. Җомгадан бирле дип җавап бирде Габдуллин. Исеме ничек? Зөләйха диде хуҗа әфәнде. Хатынның үтерелүен иң әүвәл кем билде диде тикшерүче. Хезмәтче хатын Хадимә дип җавап бирде хуҗа әфәнде. Хадимәне монда чакырып китерегез. Берникадәр вакыттан Хадимә килеп җитте. Суд тикшерүчесе аңардан бу хатынның үтерелгән булуын сез кайчан һәм ничек белдегез дип сорагач, Хадимә бу рәвешле сөйләп бирде. Мин иртән үз хезмәтем белән йөри идем. Бу номер яныннан узып барган чагымда, карыйм, ишек яртылаш ачык тора. Кунак хатынның берәр йомышы юкмы икән дип, номерга керсәм, аны шушындый хәлдә күреп, бөтенләй котым очты. Хәтта номердан ничек чыкканымны да белмим. Хадимәнең җавабы тәмам булгач, тикшерүчеләр бүлмәне карарга керештеләр. Ишек янына килеп карасалар, ишек йозагында ачкыч күреп, гаҗәпләнеп калдылар. Бу үтерүче дигәне сәер кеше икән. Үзе киткәндә ишекне йозагына бикләргә дә оныткан, хәтта аны яртылаш ачык калдырган. Әгәр дә ишекне йозагына бикләп киткән булса, хатынның мәете табылуы кичегер, үтерүчегә дә качар өчен форсат артыр иде. Әллә юкса бу хатын үзен үтердеме икән, диде тикшерүчеләрнең берсе. Икенчесе, юк, үзен үзе үтермәгән.
Әгәр дә үзе үтергән булса, янында револьвер һәм үземне үтерәм дигән язуы булыр иде дип каршы төште. Башка тикшерүчеләр дә, әйе, шулай булыр иде дип килештеләр. Шуннан соң швейцарны чакырттылар. Суд тикшерүчесе аңардан: "Үткән кичтә бу үтерелгән хатын янына кем дә булса килмәдеме?" дип сорады. "Әйе, мәрхүмә белән бергә бер ир адәм килгән иде", диде швейцар. "Ул кеше кайчан килеп, кайчан китте?" "Кич сәгать 8-дә килеп, төнге 12 сәгатьтә китте", дип җавап бирде швейцар. "Төгәл 12-дә китүен каян беләсең?" диде тикшерүче. "Чөнки мәрхүмә белән килгән ул адәм мөсафирханәдән киткәндә миннән сәгать ничә дип сорады. Мин сәгатькә карап, сәгать 12 дип җавап бирдем. Шуннан соң ул миңа 3 тәңкә чәйлек биреп чыгып китте." Тикшерүчеләр швейцардан бу сүзләрне ишеткәч, мөсафирә хатынның үлеме кичке сәгать 8 белән төнге 12 арасында булганлыгын аңладылар. Алар шулай ук швейцардан мөсафирә белән бергә килгән ирнең төсе кыяфәте турында да сораштылар. Бу сорауга швейцар: "Нечкә адәм, озын буйлы, ак йөзле, кечек сары сакаллы", дип җавап бирде. Швейцарның мәгълүматларын тыңлаганнан соңында тикшерүчеләр номер эчендәге әйберләрне барларга тотындылар. Номер эченнән тикшереп табылган нәрсәләр шулардыр. Иң элек бер сыңар ирләр перчаткасы, сул кулныкы, уң кулныкы юк иде. Әлбәттә, бу табылган сул кул перчаткасы үтерүченең перчаткасы булырга кирәк, күрәсең. Төшереп калдыргандыр. Икенчедән, 2 тәрәзә арасыннан йырткалап ташланган бер сүрәт, ир кеше портреты табылды. Әгәрчә йырткаланган булса да, вак кисәкләрен үз җаена тәртип белән берләштереп карасалар, бу сүрәтнең нинди кеше икәнлеген танырга мөмкин иде. Швейцарның аңлатуы һәм сөйләвенә таянып, бу табылган сүрәтне дә үтерелгән Зөләйха белән үткән кичтә бергә килгән ирнең сүрәтедер дип уйларга була иде. Өченчедән, номер эченнән табылган бер хат. Мөсафирхана хуҗасы үтерелгән Зөләйханың кул язмасын белә икән. Аның әйтүенә караганда, бу табылган хат Зөләйха кулы белән язылганга охшый иде. Гыйззәтле укучы, бу хатта нәрсә язылган икән дип уйга калып, сезнең аның эчтәлеген бик тә беләсегез киләдер. Хикәябезгә артык хилаф булмас дип, без аны да тәрҗемә итеп язабыз. Үтерелгән хатын мөслимә булса да, мөселманча язу яза белми иде. Хат рус телендә язылган иде. Хатның тәрҗемәсе булай: "Егетләрнең күрке булган Муса әфәнделәренә җан һәм күңел төбеннән чыккан сәламнарыбызны күндерәбез. Киң күңеллелек күрсәтеп, бүген кич сәгать 8-дә Габдуллин мөсафирханәсенең 11-нче номерына килсәгез иде, 2 март." Тикшерүчеләр бу хатны укыгач, ул һич шиксез үтерелгән хатын белән үткән кичтә бергә килгән кешегә атап язылгандыр дип гоман кылдылар. Хатның Зөләйха үтерелгән көндә язылганлыгын хаттагы числа күрсәтеп тора иде. Үтерелү көне дә, хат язылу көне дә бер үк. Тикшерүчеләргә шулай ук мәрхүмә белән бергә килгән кешенең исеме Муса икәнлеге дә хаттан аңлашылды. Әлеге югарыда телгә алынган нәрсәләрдән башка номер ичендә бүтән әйбер табылмады. Тикшерү нәтиҗәсендә үтерүченең исеме һәм кыяфәте мәгълүм булды. Инде тикшерүчеләргә шул үтерүче кешене табарга кирәк иде. Ниндирәк адәм икән ул? Шул хакта уйлый-уйлый, тикшерүчеләр эшне тамам итеп, мөсафирханәдән чыгып киттеләр. Урамда җыелган халык та бер нәрсә дә белә алмыйча тиздән таралышты. Икенче көнне мәрхүмә Зөләйханың мәетен дәфен кылдылар. Икенче бүлек.
Musa isimli bilgisiz kishini izlab tobu eng zarur burish bo'lganlikdan tekshirishlar bu ishni kasbdoshlari orasida mashhur ham muxtabar sanalgan Shubin otli bir sishshik shimshiga topshirdilar. Господин Shubin ise o'tkin zirak shimshi bo'laroq 3 kun ishida marhuma Zulayxa bilan birga nomerga kelgan Musaning nindi kishi ekanligini ham qayda turuvini ochiqlab ulgurdi. Sizlarga da muhtaram o'quvchilarim Musaning nindi kishi ekanligini anglatib o'tayim. Musa Efendi Qozon boylaridan marhum Abdulla boyning o'g'li Salihov edi. Peterburgda universitet tamomlagan bo'lsa da, atkasi vafotidan so'ng ul savdo ishi bilan shug'ullanishga kirishgan edi. Yashi 25-26 dan ortiq tugul, o'zi uylanmagan. Endi mina Qozon boylari orasida har kimga belgili mashhur boy Ahmadi Hamidov o'zining Xadisha ismli qizin 100 ming so'm kumush aqsha bilan kuyovga berganlikdan Musa Salihov shul tutashni kalashlikka yarashib yuri ham tog'i bir oydan ularning nikoh majlisi bo'lirga tegish edi. Musa Efendining atkasi bilan bir tug'an abzasi Nig'matulla ismli qardashida bor edi. Musa Efendi Nig'matulla abzisi bilan birga savdo qilib, bir uyda turar edi. Musa Salihov fabrikasındagi xizmatlarini qarab qaytdi da, kechki soat 8da o'z uyida yolg'iz shay isharga o'tirdi. Nig'matulla Efendi ali qaytib yetmagan edi. Garchi yolg'iz oshav-ushu Musa Efendining odatida bo'lmasa da, bu yo'li u bek susagan edi. Qo'lida gazeta. Gazetada marhuma Zulayxaning G'abdullin nomerlarida o'tirilu xabarini o'qiy. O'zi yillar darajaga yetgan, ko'zidan tomchi yosh toma. Gazeta o'qiganda ul ora-tira o'z oldina suylanib qo'ya. Uning bu o'z oldina suylanuvidan Musa Efendining Zulayxaning jinoza namozida bo'luvida anglashilar edi. Musa Efendi shayni ishi bitirib, tahorat oldi da yastu namozi o'qirga tutindi. Bir raqoat qilg'ach, Nig'matulla Efendi da qaytib kirdi. Tahorati bor ekan, ikkinchi raqoatda ulda Musa Efendiga qo'shilib, ular yastu namozini birgalab tamomladilar. Namoz o'qilgandan so'ng xizmatchi xadimlarning birisi Nig'matulla boy uchun shay samovar azirladi. Musa Efendi endi shay ishib ulgurgan bo'lsa da, abzisi Nig'matulla Efendi bilan birga ulda tobin yonina o'tirdi. Ul Nig'matulla abzasina qarab, "Qayda bu qadar uzoq yurdigiz?" deb so'radi. "Soat 7ga shaqli magazinda o'tirdim. So'ngra uyga qaytuv niyati bilan magazindan chiqqangina edim. Yo'lda G'abdinnosir Efendi uchradi. G'abdinnosir Efendi bilan nomerina kirib, boy taqqina shaylab suylashib o'tirdik. G'abdinnosir Efendi nilar suylaysan?" dedi Musa Efendi. "Hamman shul o'tirilgan Zulayxani suylashib o'tirdik" deb javob berdi Nig'matulla Efendi. Onları biroz tanib turgandan so'ng so'zin bulay deb davom etdi. "Bikta g'ajab ish. Marhuma Zulayxa miltiqdan otib o'tirilgan. Miltiq tovushin hech kimda eshitmagan. Nomer eshigida oshiq qolgan. Marhumaning oqshasini qimmatli narsalarini da urlamagan. O'zining esa nindi kishi ekanligi ma'lum tugul. Bizning shaharda tug'an qardoshlari da, tanish bilishlari da yo'qdi. Qaysi shahardan ya qaysi ovuldan kelganligi belgisiz ekan." Musa Efendi bir so'zda aytmisha, hayron qolgan bir qiyofatda o'yga botib o'tira berdi. Shul ravishda shaylab o'tirgan vaqtda boya samovar kiritgan xadim kirib, Musa Efendiga qarab, "Efendim, sizni bir odam ko'rishga tili, kiritirga ruxsat bo'lurmi?" deb bildirdi. Musa Efendi o'tirgan yeridan turib, xavfga qolgan kishi simon qaltiroq tovush bilan, "Nindi odam?" deb so'radi. "Bilmayman efendim, ismini so'ragan edim, aytmadi. Bek zo'r yumushim bor de." "Bor, ismim bilib kir" dedi Musa Efendi. Xadim chiqib ketdi, birozdan yo'ng'adan kirib, "Efendim, sizni ko'rga tilagan odamning ismi Ivan Ivanovich Shubin" dedi. "Shubin?" deb qabatladi Musa Efendi g'ajablanib.
Чөнки ул Шубинны күреп белмәсә дә, аның исемен һәм сыщик Шымчы икәнлеген ишетеп белә иде. Нинди йомышы бар икән дип эченнән уйлап куйды Муса әфәнде һәм хадимгә господин Шубинны кертергә рөхсәт бирде. Бер-ике минуттан ишекләр ачылып, бүлмәгә урта буйлы, кара сакаллы, озын кара чәчле бер урыс килеп керде. Бу урыс, мәгълүмегез, господин Шубин Муса әфәндене эзләп табарга боерылган шымчы иде. Муса әфәнде господин Шубин белән күрешеп, рәхим итегез дип, аңа утырыр өчен урындык күрсәтте. Господин Шубин күрсәтелгән урынга утырып, сәламәтлек сорашкач, Муса әфәнде кунакны хөрмәтләү өчен хадимгә чәй китерергә кушты. Аннары господин Шубинга таба борылып, безгә нинди йомышыгыз төште дип сорады. Юк, сездә әллә ни зур йомышым юк. Габдуллин мөсафирханәсендә 11 номерда бер мөсафирә хатынны үтергәннәр. Бәлкем, ишеткәнсездер дә, шул хакта килдем. Әйе, ишеткән идем. Менә бүген газетадан да укыдым, диде Муса әфәнде. Господин Шубин хуҗа әфәнденең күзләренә туры карап, хөрмәтле Муса әфәнде, сез үтерелгән Зөләйханы исән чагында күреп белә идегезме? Дип сорады. Юк, белми идем, дип җавап бирде Муса әфәнде. Господин Шубин бераз уйланып торгач, мәрхүмә Зөләйханың номерыннан тикшерү вакытында табылган хатны кесәсеннән чыгарды да Муса әфәндегә таба сузып, менә бу хатны Зөләйха тире чагында сезгә язган булган. Бу хат сезнең мәрхүмә Зөләйха белән белеш-таныш булуыгызны дәлилли, диде. Муса әфәнде хатны кулына алып укыды да, дөньяда Муса әфәнде фақат бер без генә түгелдер, хатның Муса исемле кешегә язылуыннан гына андый нәтиҗә чыгарып булмый дип, хатны кире Шубинга кайтарып бирде. Господин Шубинның күзе шул чак янындагы өстәл өстендә яткан сыңар перчаткага төште. Перчатка ирләр перчаткасы һәм уң кулныкы булып, ул үтерелгән Зөләйха номерыннан тикшерү вакытында табылган сыңар перчатканы хәтерләтә иде. Номерда табылганы сул кулныкы булса, монысы уң кулныкы. Төсе һәм үлчәме дә бер төрле. Господин Шубин перчатканы өстәл өстеннән кулына алып, Муса әфәндедән, «Әфәндем, бу перчатка сезнекеме?» дип сорады. «Әйе, минем перчаткам». «Икенчесе кайда?» диде Шубин. Муса әфәнде ачу сизелеп торган тавыш белән, «Мин мондый сорауларга җавап бирмимен» дип кырт кисте. «Әфәндем, хафаланмагыз. Сезгә бу эштә бер нинди дә зарар булмас. Сез бу эштә фақат шаһид кына булырсыз». Господин Шубин телдән шулай дисә дә, күңеленнән бүтәнчә уйлый, ягъни Муса әфәндене Зөләйханы үтерүче дип саный иде. Гыйззәтле укучы, Муса әфәнденең үтерүче икәнлегенә өченче нәрсәдә дәлиллек итә иде. Ул өченче нәрсәбез ике тәрәзә арасыннан табылган Муса әфәнденең сурәте. Ул сурәтне господин Шубин алып килмәгән, суд тикшерүчесендә калдырган иде. Җинаять хакында сүзләр шуның белән тәмам булып, табынга чәй самавар килде. Муса әфәнде, господин Шубин, Нигъмәтулла әфәнде өчәүләп самавар янында башкача дөнья сүзләре сөйләшеп, байтак вакыт чәй эчеп утырдылар. Сәгать 12-не сукты. Господин Шубин безгә кайтырга вакыт дип табын яныннан кузгалды. Бераз сабыр итегез, ат җигәргә кушармын, ат белән кайтырсыз, диде Нигъмәтулла әфәнде. Юк, мине үз атым көтә, дип господин Шубин хуҗалар белән саубуллашып ишеккә юнәлде. Җигүле атына утырганда ул үзенең күчеренә Парижга алып бар дип боерды. Париж Казандагы олуг һәм мөхтәбәр бер шәйханә иде. Бу шәйханәдә господин Шубинны нинди хәбәр белән килер икән дип, үзе кебек үк сыщик шымчылар көтәләр иде. 5-10 минут эчендә атлар господин Шубинны Париж шәйханәсенә китереп тә җиткерделәр. Шубин аттан төште дә күчеренә, «Бераз сабыр ит, мин хәзер чыгармын» дип,
şeyхәнә ишегеннән кереп, югары этажга менеп китте. Шубинны көтүчеләр аны «Озак, бик озак, нинди хәбәр?» кебек сораулар белән каршы алдылар. Господин Шубин хәл-әхвәлне булганынча түкми-чәчми сөйләп бирде. Аның сүзләреннән һәр кайсының аңында Зөләйханы үтерүче Муса, Муса дигән ныклы фикер калды. Шуннан соң господин Шубин шәйхәнәдән чыгып, өенә кайтып китте. Өченче бүлек. Гыйззәтле укучым, господин Шубинның Муса әфәнде янына югарыда без язып үткән йомышы белән килүе хуҗаларны шул кадәр кайгы хәсрәткә төшерде ки, алар төн йокысын йоклый алмыйча, иртәнгә чаклы ах-вах килеп, ни булыр икән дип, хафа эчендә үткәрделәр. Иртәнге намаз вакыты җитеп, Нигъмәтулла әфәнде Муса әфәндегә намаз вакыты җитте, тәһарәтләнергә кирәк дисә дә, Муса әфәнде җавап кайтармады. Ул елый иде. Аның елаганын күреп, Нигъмәтулла әфәнденең дә тәкате бетеп, күзеннән яшьләр чыкты. Мондый хәлдә кеше еламыймы соң? Әлбәттә елый. 5-6 минут чамасы вакыт үткәч, Муса әфәнде урыннан торып тәһарәт алырга чыкты. Аңа ияреп, Нигъмәтулла әфәнде дә тәһарәтләнеп керде. Аннары иртәнге намазга утырдылар. Намазны укып багышлагач, хәдим самавар чәй китерде. Нигъмәтулла әфәнде, иншалла, бер нәрсә дә булмас дип, чәй эчү максаты белән табын янына килеп утырды. Муса әфәнде дә «Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла» дип такрарлый аның яныннан урын алды. Нигъмәтулла әфәнде чәйне кәсәләргә салып, эчәгенә башлаган иде, хәдим кереп, «Габделнасыр әфәнде, рөхсәт бармы?» дип белдерде. «Рөхсәт, керсен» диде Нигъмәтулла әфәнде. Аннары хәдим чыгып киткәч, Муса әфәндегә таба борылып, «Мин Габделнасыр әфәндене кичә иртәнге чәйгә чакырган идем» дип өстәде. «Бик яхшы» дип җавап бирде Муса әфәнде. Гыйззәтле укучы, Габделнасыр әфәнденең нинди кеше икәнлеге сез бәхет ияләренә әле мәгълүм түгел, аның кем икәнлеген аңлатып үтим. Габделнасыр әфәнде Казан байларыннан Исмәгыйль байның углы Хәбибуллин иде. Әткәсе Исмәгыйль бай вафат, башка кардәшләре юк иде. Казанда 3-4 җирдә Ташпулат иләре бар иде. Габделнасыр әфәнде гимназиядә курс тамам иткән, яше 23-24тән артык түгел, үзе әле өйләнмәгән иде. Берникадәр вакыт илгәрәк Габделнасыр әфәнде Әхмәди Хәмитовның кызы Хәдичә туташны 100 мең сум көмеш акчасы белән бергә кәләшлеккә алырга ният кылып йөрсә дә, Хәдичә туташны Муса әфәнде кәләшлеккә ярәшүе сәбәбеннән ул хәзер читкә тибәрелгән иде. Әнә шул Хәдичә аркасында, яки дөресрәге, аның 100 мең сум көмеш акчасы аркасында ул Муса әфәндене тыштан аңа дус булып кыланса да, эченнән бик тә дошман күрә иде. Хәзер Габделнасыр әфәнде ялгызлыгы сәбәбеннән үз өендә тормыйча, Габдуллин мусафирханәсенең 9-нчы номерында яшәп ята иде. Хәдим чыгып, «Рөхсәт, рәхим итегез» дигәч, Габделнасыр әфәнде хуҗалар шәйләп утырган бүлмәгә керде дә «Әссәләму галәйкүм» дип сәлам бирде. Нигъмәтулла әфәнде белән Муса әфәнде зәгыйфь, көчсез тавыш белән «Ва галәйкүмәссәлам» дип кунакның сәламын алдылар. Нигъмәтулла әфәнде «Әйдәгез, рәхим итегез» дип Габделнасыр әфәндегә өстәл яныннан урын күрсәтте. «Бик яхшы, рәхмәт» дип Габделнасыр әфәнде күрсәткән урынга утырды. «Сәламәтләрме торасыз?» «Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин». «Әлегә сәламәтләрбез. Тик менә эшләребез генә бераз начарайды» дип җавап бирде Нигъмәтулла әфәнде. Габделнасыр әфәнде шактый гаҗәпләнеп,
Ник алай? Нәрсә булды дип сорады. Нигъмәтулла әфәнде кичә кичен господин Шубинның өйгә килүен тасвирлап сөйләп бирде һәм сүзен Аллаһ боерса бер нәрсә дә булмас дип тәмамлады. Әйе, бер нәрсә дә булмас дип килеште Габделнасир әфәнде дә. Шулай дисә дә, эченнән ул сөенеп куйды. Чөнки аның уенча, Муса әфәнде чынлап та үтерүче итеп табылса, аны һич шиксез төрмәгә ябачаклар. Әгәр ул тоткын ителә икән, димәк, Хәдичә туташ һәм 100,000 сум көмеш акча Габделнасир әфәнденеке булачак. 2-3 минут тынлыктан соң Нигъмәтулла әфәнде, «Чәйгә рәхим итегез» дип, Габделнасир әфәнденең алдына бер кәсә чәй куйды. Габделнасир әфәнде, бик яхшы, рәхмәт дип, чәйне эчә башлады. Өчесе дә шулай сөйләшмичә генә чәй эчәргә тотындылар. Сөйләшмәсәләр дә ара-тирә Муса әфәнденең авызыннан кайгылы вакытта әйтелә торган ах-ух авазлары ишетелеп куя иде. Габделнасир әфәнде исә кечек кара мыегын бармаклары белән бетергәләп, уйга баткан сымак, алдына төбәлеп утыра бирде. Берникадәр вакыттан соң Нигъмәтулла әфәнде тынлыкны бозып, «Ашны да ашагыз. Иншалла, бер нәрсә дә булмас. Бисмиллаһ» дип, кулын ашлы тәлинкәгә таба сузды. Габделнасир әфәнде Муса әфәндегә карап, «Газизем, бу үткән кичтә господин Шубинның сезгә шундый йомыш белән килүен кайнатагыз Әхмәди абзый беләме?» дип сорады. «Үзебез хәбәр иткәнебез юк, белми торгандыр» диде Муса әфәнде. «Кайын әткәгезгә хәбәр итәргә кирәк. 1-2 юл язу язып җибәр» дип киңәш итте Муса әфәнде. Ярар, яхшы дип урыннан торды да, каләм кагаз алу максаты белән икенче бүлмәгә таба атлады. Ләкин шул чак тәрәзәдән кайнатасын күреп, «Әнә, үзе дә килә» дип ишеккә таба борылды. Габделнасир белән Нигъмәтулла әфәнделәр дә урыннарыннан кузгалып тәрәзәгә карап Әхмәди Хәмитовны каршы алырга чыктылар. Әхмәди байның Муса әфәнделәргә үткән кичтә булган гадәттән тыш вакыйганы ишетеп килүе иде. Хәер, кичәге ул вакыйганы бер Әхмәди бай гына түгел, шәһәр халкының яртысыннан күбесе ишетеп белә иде инде. Бераздан Әхмәди бай үзен каршы алырга чыккан хуҗалар һәм Габделнасир әфәнде белән бергә өй эченә кереп, дугасын кылып, «Саулармысыз, сәламәтләрме?» дип сәлам бирде. «Әлхәмдүлиллаһи, Аллаһка шөкер» дип җавап бирделәр аңа. Әхмәди бай 60 яшьләренә җиткән ак сакаллы, калын юан гәүдәле бер кеше иде. Хәл әхвал белешкәч, ул Нигъмәтулла әфәндегә карап, «Шундый зур эш була торып, ни өчен безгә хәбәр итмәдегез?» дип сорады. «Хәзер генә сезгә хат язмакчы идек, менә үзегез килеп кирдегез» диде Нигъмәтулла әфәнде. Бер мәлгә тынлык урнашты. Аннары Габделнасир әфәнде Әхмәди байга таба борылып, «Әхмәди абзый, бу эштә Муса әфәндегә бер нәрсә дә булмас, чөнки Муса әфәнде бу эштә шаһит кенә булачак» диде. Әхмәди бай Габделнасир әфәнденең сүзләренә җавап кайтармыйча берникадәр вакыт дәшми торды, аннары үз алдына карап, «Хәзер генә безнең өебезгә бер түрә баяр килгән иде» диде. «Ул безгә Муса әфәнденең эшендә зур курку бар» дип сөйләде. «Аңар бу эш бик мәгълүм икән. Бүген Муса әфәнденең эшләре хөкем йортына биреләчәк» дип сөйләде. Адвокат дәгъва вәкиле ялларга мәслихәт кылды. «Ялларга кирәк. Кирәк». Тагын тынып калдылар. Әхмәди байның сүзләренә каршы вактан башка җавап ишетелмәде. Шулай шактый вакыттан торганнан соң гына Нигъмәтулла әфәнде Муса әфәндегә таба борылып, «Адвокатсыз ярамый, ат җигәргә кушарга кирәк. Господин Андреевка барып кара» диде. «Ул хәзергә Казанда юк, Сембергә китте» дип җавап бирде Муса әфәнде. «Кайчан кайтыр икән?» «Иртәгә илә намазыннан соң сәгать 2ләрдә кайтырга тиеш. Сәламәт булсак, иртәгә барып карарбыз». Хөрмәтле укучы, Андреев Казанда улуг ва мәшһүр адвокат иде.
Муса әфәндегә дус һәм әшнә кеше булып, Петербург университетында алар бер вакытта белем алып чыкканнар иде. Нигъмәтулла әфәнде Әхмәди байны чәй эчәргә никадәр кыстаса да, Әхмәди бай чәй эчмичә китеп барды. Киткәндә, безгә өчегез дә сәгать 2дә ашка килегез дип, ашка кунакка чакырды. Юк, бара алмыйбыз, чөнки төне буе йокламадык. Бераз ятып йокларга кирәк. Башка эшләребез дә бар. Юк, бара алмыйбыз, диде Нигъмәтулла әфәнде. Алай булса, без китик инде. Сез бераз ятып ял итегез. Ләкин иртәгә Андреевка барып карагыз. Ул нинди мәслихәт кылса, шулай эшләрсез, дип Әхмәди бай Габденасир әфәндегә эндәште. Әйдә, киттек. Хуш, сәламәт булыгыз. Әхмәди бай белән Габденасир әфәнде өйдән чыгып, җигүле атларына утырып китеп бардылар. Дүртенче бүлек. Икенче көн җитте. Муса әфәнде белән Нигъмәтулла әфәнде сәгать 10:00-да иртәнге чәйне эчеп утыралар иде. Муса әфәнденең бүген кәефе әйбәтрәк, төнлә яхшы төш күргән. Хәзер шул төшне абзасына сөйли иде. Төшемдә үз-үземне бер караңгы җирдә күрдем. Дөм караңгы җирдә. Шушы караңгы җирдән чыгарга бик телим икән имеш тә, тик юл таба алмыйм имеш. Ахырда шушы караңгылык эчендә 2 кеше күренде. Алар миңа: "Әйдә, без сине моннан чыгарабыз", дип, икесе 2 кулымнан тотып, тагы да караңгырак җиргә илтеп куйдылар. Үзләре исә күздән югалдылар. Соңыннан бер кеше килеп: "Әйдә, бире кил, әйдә бире", дип, мине якты җиргә чыгарды. Муса әфәнде төшен сөйләп бетергәч, Нигъмәтулла әфәнде елмаеп: "Төшең яхшы, иншалла. Бу кайгыдан котылып, Хәдичә туташны кәләшлеккә алырсың. Төшең бик яхшы, иншалла. Бер нәрсә дә булмас, котылырсың. Ләкин бүген господин Андреевка барып, эшеңне сөйлә. Эшегезне бүген хөкемгә тапшыралар. Господин Андреев округ судында адвокатың булыр, иншалла котылырсың", диде. Шулай сөйләшә чәй эчеп утырганда, хадим кирип, Муса әфәндегә бер хат тоттырды. Хатның өстенә Гыйззәтле Муса Габдулла улы Салиховка дип язылган иде. Муса әфәнде хатны ачып, кычкырып укый башлады. Гыйззәтлеләребез Нигъмәтулла һәм Муса әфәнделәренә. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген сәгать 8дә господин Андреев Сембердән кайтты. Пароход пристанендә күрдем. Барып эшегезне сөйләгез, соңыннан безгә килегез, көтәбез. Әхмәди Хәмитов. Муса әфәнде хатны укып чәйне тәмам иткәч: "Мин господин Андреевка барырмын, ә сез туп-туры Әхмәди байга барыгыз", диде. "Яхшы", дип җавап бирде Нигъмәтулла әфәнде. Янә ярым сәгать чамасы үткәннән соң, Муса әфәнде өйдән чыгып, җигүле атына утырды да кучерына Воскресенский урамына Андреевларга барырга кушты. 5-10 минуттан кучер атларны Воскресенский урамында яхшы гына бер Ташпулат янына китереп туктатты. Бу Ташпулат господин Андреевның өе иде. Муса әфәнде аттан төште дә, ишектән кирип, швейцардан: "Барин өйдәме?" дип сорады. "Өйдә, бүген генә Сембердән кайтты. Хәзер менеп рөхсәт сорап төшәм". Шулай дип, швейцар хадим баскыч буйлап Ташпулатның югары 2нче катына менеп китте. Бераздан яңадан төшеп: "Рөхсәт, рәхим итегез", дип белдерде. Муса әфәнде 2нче катка менеп җитәр-җитмәс, аның каршысына господин Андреев үзе чыкты. "Әйдәгез, рәхим итегез, әйдәгез, рәхим итегез. Ничек әле булай безне хәтерегезгә төшердегез? Исән саулармы? Сәламәтлекләр ничек?" "Әлхәмдүлиллә, Аллага шөкер", диде Муса әфәнде һәм Андреев белән кул биреп күрешеп, хуҗа артыннан бүлмә эченә узды.
Господин Андреев калку гәүдәле, озын кара чәчле, карап торышка 26-27 яшьләр тирәсендәге бер кеше иде. Бусаганы атлап кергәч тә ул өй хезмәтчесен чакырып, берәр кәсә кофе китерергә кушты. Хезмәтче хәдим чыгып киткәч, Муса әфәнде господин Андреевка карап: "Мин сезгә бер олуг хезмәт белән килдем. Минем белән сөйләшеп утырырга вакытыгыз бармы?" дип сорады. Бар. Нинди хезмәт белән килдегез? Сөйләгез, диде господин Андреев. Муса әфәнде болай дип сөйли башлады. Ишеткәнсездер, Габдуллин мөсафирханәсендә Зөләйха исемле бер мөсафирә хатынны үтергәннәр. Шушы эштә миңа шаһит булырга куштылар. Мин инде нишләргә тиеш? Нинди мәслихәт кылырсыз? Мин нинди мәслихәт кылыйм, диде Андреев. Шаһит булсагыз, белгән нәрсәгезне сөйләрсез. Юк, алай түгел. Минем хәл ике ут арасындагы кебек. Төне буе йокламыйча уйланып яттым. Бер нинди фикергә дә килә алмадым. Инде миңа синнән ярдәм кирәк. Юкса минем эшем харап. Мин һаман бер нәрсә дә аңлый алмыйм әле. Ник эшегез харап? Миннән сезгә нинди эштә ярдәм кирәк? Менә ни өчен харап, дип Муса әфәнде господин Шубинның өйгә килеп, тикшереп сорау алып китүен, аның Зөләйха яшәгән номерда тентү ясаган булуын, тентү вакытында анда ниндидер хат белән сыңар перчатка һәм ике тәрәзә арасыннан бер сурәт табуын, шулай ук мәрхүмә Зөләйха белән янәшә номерларга кереп, тикшереп йөрүен, һәммәсен вагыт-ягынәчә сөйләп бирде. Муса әфәнде сөйләп бетергәч, господин Андреев куркуга төшкән кеше кебек утырган җиреннән торды. Инде аңладым, әфәндем. Эшегез бик әйбәт түгел икән. Хәлегез чыннан да ике ут арасында калган кешенеке сыман икән. Бу эштә сез шаһит түгел. Тикшерү вакытында табылган нәрсәләр сезне Зөләйханы үтерүче кеше итеп күрсәтә. Әйе, эшегез начар, бик тә начар. Алла ярдәм бирсен. Хәдим кофе алып кереп, өстәлгә табын әзерләде. Әйдәгез, рәхим итегез, диде Андреев, һәм алар кофе өстәле янына килеп утырдылар. Господин Андреев өзелгән сүзен дәвам иттерде. Әйе, начар. Начар булса да, кадәри хәл тырышып карарбыз. Бәлки, бер нәрсә дә булмас. Инде кофены эчик. Алар сөйләшмичә генә кофе эчә башладылар. 2-3 минут шулай тын гына утырганнан соң, господин Андреев Муса әфәндедән: "Сез үтерелгән ул хатынны тере вакытында белә идегезме?" дип сорады. "Белә идем", диде Муса әфәнде. "Һәм сез инде, иншалла, беркемгә дә сөйләмәссез", дип сүзен бу рәвешле дәвам итте. "Моннан 1 ел элек Петербургка барган вакытымда мин Татарский ресторан исемле мәшһүр һәм мөхтәбәр шәйханә мөсафирханәнең 8-нче номерына төшкән идем. Күрше 7-нче номердан мөселманча сөйләшү ишетеп, мин номер хәдимен чакырып, аңардан: "Бу 7-нче номерда нинди кешеләр торалар?" дип сорадым. Хәдим: "Бу 7-нче номерда мөселманнар торалар", дип җавап бирде. "Ничә кеше?" дидем мин. "Ирле-хатынлы 2, бер кызлары да бар, барысы 3" дип җавап бирде хәдим. "Күптәннәнме? Ни вакыттан бирле сезнең номерларыгызда торалар?" дигәч, ул: "1 ай булды килүләренә", диде. "Нинди йомыш белән килгәннәр?" дидем. "Кызның әткәсе сырхау, күзләре авырый икән. Петербургка шул сәбәпле килгәннәр", дип җавап бирде хәдим. Озын сүзнең кыскасы, миңа күрше 7-нче номерда торучы әлеге кызны күреп, аның белән танышырга насыйп булды. Гимназиядә курс тамам иткән, гаять тә гүзәл Зөләйха исемле кыз иде ул. Кызның әткәсе морза булса да, артык бай кеше түгел иде. Кызны һәр очраткан сайын ул миңа елмаеп карый иде. Кызны шулай 1 тапкыр, 2 тапкыр, 3 тапкыр күреп, мин аңа үлеп
гашыйк булдым. Гашыйк булуымны кызга хат аша белдердем. Кыздан да бик яхшы минем максатыма туры килгән уңай җавап алдым. Хәтта миңа кәләш булырга разый булуын да язган иде. Мин исә ул вакытта Әхмәди Хәмитовның кызына өйләнү турында уйламый идем. Кызны ярәшмәгән идем. Сүземнең кыскасы, мин Зөләйханы аның әтисеннән үземә хатынлыкка сорадым. Кызның әтисе мине яхшы белмәгәнлектән Зөләйха туташны миңа бирергә разый булмады. Бер җомга үткәннән соң бу минем күршләрем Кырымга кайтып киттеләр. Киткән вакытларында кыз миннән кайсы җирдән икәнемне, исемемне, фамилиямны сорап язып алды. Инде менә моннан бер җомга элек кенә шәһәр почтасы аша бер хат килеп төште. Хатны ачып укып карасам, шундый сүзләр күрдем. Бүген кич сәгать 8-дә Габдуллин мусафирханәсенең 11-нче номерына кил. Мине шулай кем чакыра икән, кем икән дип, эчтән гаҗәпләнеп, уйлый-уйлый Габдуллин мусафирханәсенә барган чагымда артымнан бер хатын куып җитеп, "Исәнме, сәламәтмесез?" дип эндәште. Әйләнеп карасам, Зөләйха әлеге бер ел элек Петербургта татарский ресторанында күреп танышкан Кырым кызы. Мин бик гаҗәпләнеп, "Сез монда ничек килеп чыктыгыз?" дип сорадым. Ул: "Әйдә, мусафирханәгә барыйк, анда сөйләшербез. Мин сезгә хат язган идем, шаят алгансыздыр" диде. Шунда гына почта аша килгән хатны Зөләйха язганлыгын аңладым. Мин: "Әйе, алдым" дидем. Мусафирханәгә җиттек, аннары Зөләйханың номерына кердек. Анда кереп утыргач, мин Зөләйха туташтан: "Монда кем белән һәм нинди йомыш белән килдегез?" дип сорадым. Ул: "Ялгыз килдем" дип җавап бирде. "Әткәнкәгез сау-сәламәтләрме?" дип сорагач, "Әткәем моннан 3 ай элек дөнья куйды. Әнкәем сау-сәламәт, Кырымда калды" диде. "Монда нинди йомыш белән килдегез?" дип кабат сорадым мин. Зөләйха туташ берникадәр вакыт дәшми торды. Аннары елмаеп, йөземә туры карап: "Сезгә килдем. Шаят Петербургта биргән вәгъдәгезне онытмагансыздыр бит" диде. Минем вәгъдәм исә, әйткәнемчә, Петербургта вакытта Зөләйха туташка үлеп гашыйк булуым сәбәпле аны кәләшлеккә алу иде. Петербургта вакытта мин аңа хат язган идем. Хатымда миңа кәләш булырга ризалык бирсәгез, мин сезне хатынлыкка алыр идем дигән идем. Инде нинди җавап бирим икән дип бераз уйга калып торгач, мин сүземне озынга сузмыйча аңа хәл-әхвалымны сөйләп бирдем. Әхмәди Хәмитовның кызын 100 000 сум көмеш акчасы белән кәләшлеккә алу максатым булганлыктан Зөләйха туташка өйләнә алмавымны белдердем. Мәрхүмә мине бик тә ярата иде булса кирәк. Бу сүзне ишеткәч, кавышу мөмкинлеге юклыгын аңлап, тыела алмыйча еларга кереште. Ләкин никадәр еласа да, мине хатынлыкка ал дип ялынмады, көчләмәде. Киресенчә, бик яхшы. Әхмәди байның кызын 100 000 сум көмеш акчасы белән кәләш итеп ал. Аллаһы тәбәрәкә вә тәгалә гомерләрегезне озын кылып, мәхәббәтләр бирсен дип хәер дуга укыды. Мин аңа: "Бүген иртәгә 1000 сум акча китерермен, өйгезгә кайтырсыз" дигәч, ул: "Үзегез булмагач, акчагыздан миңа файда юк" дип һаман елавында дәвам итте. Күп төрле сүзләр сөйләштек. Икенче көнне килермен дип, Зөләйха туташ номерыннан кичке сәгать 12-дә чыгып киттем. Киткән вакытта швейцарга 3 сум чәйлек биреп калдырдым. Икенче көнне исә Габдуллин номерларында Зөләйха исемле бер мусафира хатынны үтергәннәр икән дигән хәбәр ишеттем. Менә шул рәвештә иде минем мәрхүмә Зөләйха белән танышлыгым, дип Муса әфәнде сүзен тәмамлады. Господин Андреев әүвәлгечә: "Да, эшегез яхшы түгел, начар" дип кабатлады. Аннары бераз вакыт дәшми уйланып торганнан соң: "Иншалла, котылырсыз. Кадәри хәл тырышырбыз. Алла ярдәмсез калдырмас. Инде кофене чик" дип, икесе дә кулларына кәсәләрен алып, тагы кофе эчәргә керештеләр. Кофе тәмам булгач, Муса әфәнде китәргә җыенды. Господин Андреев аңа:
Мин бүген иртәгә эшләремне белешеп, сезгә барып чыгармын. Шунда эшне ничегрәк тотарга кирәклеге турында да киңәш итешербез, диде. Бик яхшы, килегез, килегез, диде Муса әфәнде һәм, саубуллашып, господин Андреевның өеннән чыгып китте. Урамда аны атлары көтә иде. Коляскага утыргач, ул кучерга Әхмәди байның өенә ил дип боерды. Яхшы, диде кучер һәм, кузгалып китеп, 1-5-10 минуттан Проломный урамындагы 3 катлы бер Ташпулат каршысында атларны туктатты. Бу Ташпулат Әхмәди Хәмитовның йорты иде. Муса әфәнде атыннан төшеп йортка керде, Әхмәди бай аны үзе каршы алып. Әйдәгез, рәхим итегез, әйдә, рәхим итегез, дип, кабатлый-кабатлый бер бүлмәгә алып керде. Бу бүлмә гаять биек зур бүлмә иде. Бүлмәнең идәненә кыйммәтле келәм җәелгән, тәрәзәсендәге хуш исле гөлләр һәм башкача өй җиһазларының яхшылыгы Әхмәди Хәмитовның бай адәм икәнлеген дәлилләп торалар иде. Нигъмәтулла әфәнде дә Әхмәди байның өенә килгән иде. Муса әфәнде килеп кергәч, алар өчесе дә тәһарәтләнеп өйлә намазын укыдылар, аш ашадылар. Табын янында Муса әфәнде үзенең господин Андреевка баруын, Андреевның иртәгә эшләрне белешеп килергә вәгъдә кылуын сөйләде. Иншалла, бер нәрсә дә булмас, дип тамамлады ул сүзен. Гыйззәтле кучы, үтерелгән Зөләйханың кем булуы, нинди кыз икәнлеге инде сез җәнабы галиләребезгә дә мәгълүм булды. Зөләйханың нинди кыз булганлыгын бер кемгә дә сөйләмәгез. Тагын бер яшерен сер бар. Зөләйханы үтерүче кем соң? Иншалла, анысын да язарбыз. Гыйззәтле кучы, югарыдагы 2-3 юлның хикәябезгә катнашы юк. Язганыбыз өчен бигайбә. Муса әфәнде белән Нигъмәтулла әфәнде ашап-эчеп Әхмәди байының өеннән үз өйләренә кайтып киттеләр. Мәҗлесләрендә безнең хикәябезгә язардай башка сүзләр сөйләнмәде. Бишенче бүлек. Өченче көн җитте. Муса әфәнде белән Нигъмәтулла әфәнде иртән сәгать 9-да чәй эчеп утыралар иде. Нигъмәтулла әфәнде Муса әфәндедән: "Бүген нинди дә булса төш күрдегезме?" дип сорап куйды. "Бер нәрсә дә күрмәдем", диде Муса әфәнде. "Сез үзегез күрмәдегезме соң?" "Мин дә бер нәрсә дә күрмәдем", дип җавап бирде Нигъмәтулла әфәнде. Аннары сүзне икенчегә борды. "Господин Андреев ни вакытта килер икән?" "Вакытын тәгаен әйтмәде. Кем белсен ни вакытта киләсен." Шулай аны-моны сөйләшеп утырганда, хадим кереп, Муса әфәндегә бер хат бирде. Хат господин Андреевтан иде. Ул урыс телендә язылган иде. Тәрҗемәсе булайдыр: "Гыйззәтле Муса әфәнде, бүген сәгать 11-дә сезгә киләм. Үзегез өйдә булып, Габденасир әфәндене дә чакырыгыз. Андреев." Ишеннән Габденасир нигә кирәк булыр икән дип, Муса әфәнде Габденасир әфәндегә язу язды. "Сөекле газиз Габденасир әфәнде, бүген сәгать 11-ләргә безгә килсәгез иде. Сезгә зарур йомышыбыз бар. Мәгълүмегез Муса Салихов." Язуны Муса әфәнде хадим аша Габденасир әфәндегә юллады. Чәйне тамам иткәч, Нигъмәтулла әфәнде сәгатенә карап алды. "Вакыт төгәл 10 тулган икән. Сез бер кая да чыкмагыз. Мин магазинга барып киләм. Бераз хезмәтләр бар. Хәзер кайтырмын." "Яхшы, барыгыз, ләкин озак йөрмәгез. Господин Андреев килгәнче кайтып җитегез", диде Муса әфәнде. "Ярый, яхшы", диде Нигъмәтулла әфәнде һәм, өйдән чыгып, атына утырып магазинга китеп барды. Муса әфәнде, ялгызы калгач тәһарәтләнеп, Кәләми Шәрифтән Ясин сүрәсен укый башлады. Укып тамам иткәч, тизме килерләр икән дип сәгатенә карады. Сәгатьтә янә 10 минуттан соң төгәл 11 булачак иде. Янә 5 минуттан соң хадим кереп, "Габденасир әфәнде килде, керергә рөхсәтме?" дип белдерде.
Musa Efendi, rөхsät, kirsin diп урыннан торып, Габдинасир әфәндене каршыларга чыкты. Әйдә, рәхим итегез, Birazdan алар икәве бергә бүлмәгә керделәр. Musa Efendi кунакка утырыр өчен урын күрсәтте. Габдинасир әфәнде күрсәтелгән урынга утыргач, саулык-сәламәтлек сорашып, хәдимне чакырып, «Безгә берәр кәсә кофе китерегез» дип боерды. «Яхшы, хәзер» диде хәдим. Хәдим чыгып киткәч, Габдинасир әфәнде Musa Efendiдән хәл-әхвәл сораштыра башлады. Musa Efendi аңа үткән көнне үзенең Андреев янына баруын һәм господин Андреевның бүген сәгать 11-гә монда киләчәген сөйләде. Хәдим 2 кәсә күтәреп кереп өстәл өстенә куйды. Musa Efendi Габдинасир әфәндене «Кәрәм боерасыз» дип кофе эчәргә чакырды. Алар өстәл янына килеп утырып кофе эчә башладылар. «Нигъмәтулла әфәнде кайда соң?» дип сорады Габдинасир әфәнде. «Магазинга киткән иде, бераз эшләре бар икән, хәзер кайтыр» дип җавап бирде Musa Efendi. Шулай тегене-моны сөйләшеп, кофе эчкән арада Нигъмәтулла әфәнде кайтып та җитте. Ул өйгә кереп, Габдинасир әфәндедән саулык-сәламәтлек сорашкач, Musa Efendiгә карап, «Хәзер господин Андреев белән Әхмәди бай да килеп җитәләр» диде һәм тәрәзәгә күз төшереп, «Әнә, килеп тә җиттеләр, чыгып каршы алырга кирәк» дип өстәде. Нигъмәтулла әфәнде белән Musa Efendi яңа килгән кунакларны каршы алырга чыктылар. Birazdan Әхмәди бай белән господин Андреев бүлмәгә кереп, саулык-сәламәтлек сорашып өстәл янына утырыштылар. Нигъмәтулла әфәнде хәдимне чакырып алып, тагын берәр кәсә кофе китерергә кушты. 2-3 минуттан кофе килеп, аны эчә башлагач, господин Андреев Габдинасир әфәндегә карап, «Сез, газизем, Габдуллин номерларында торасыз шикелле» дип сорау бирде. «Әйе, Габдуллин номерларында торам» диде Габдинасир әфәнде. «Кайсы номерда торасыз?» «12-нче номерда торам». Господин Андреев нидер уйлаган төсле беравык тын гына утырды, аннары янә сорады. «Сез Габдуллин номерларында күптәнме торасыз?» «Күптән торам. Бәлки 1 ел буладыр инде». «Сезгә әлеге 12-нче номердан башка номерларда да торырга туры килмәдеме?» «Әйе, башка номерларда да торырга туры килгәне бар» дип җавап бирде Габдинасир әфәнде. «Бу 12-нче номерда торуыма 1 айдан да артык булмас. 12-нче номердан әввәл 11-нче номерда 1-2 ай кадәр тордым. 9-нчы номерда, 6-нчы, 7-нче номерларда, 8-нче номерда һәр кайсында торганым бар». «Яхшы, 11-нче номерда да торганыгыз бар икән. Әлеге Зөләйха туташ үтерелгән номерда?» «Әйе, анда да тордым». Яна 1-2 минут үткәннән соң господин Андреев Габдинасир әфәндегә карап, булай дип сүз башлады. Musa Efendi'nin эшен, ягъни мәрхүмә Зөләйханың үтерелүен тикшерүне округ судына тапшырдылар. Зөләйханың үтерелүеннән соң тикшерүдә табылган нәрсәләр Musa Efendi'не үтерүче итеп күрсәтәләр. Асылда Musa Efendi үтерүче булмаса да, «Сез, мөхтәрәм Габдинасир әфәнде, округ судында Musa тарафыннан шаһид булып, булай дип әйтерсез. Зөләйха үтерелгән көнне Musa әфәнде кич сәгать 8-дә минем номерыма килеп, төнге сәгать 12-дә кайтып китте» дип. «Сез хөкем йортында шулай сөйләсәгез, дустыгыз Musa әфәндегә берни дә зарар килмәс. Ул котылып калыр». Узын сүзнең кыскасы, мәрхүмә Зөләйха үтерелгән кичтә Musa әфәнде минем номерымда иде диярсез. Шул рәвештә сөйләрсез. Шул рәвештә сөйләсәгез, Musa әфәндегә хөкем йортында бер нәрсә дә булмас. Господин Андреев сүзен тамам иткәч, Габдинасир әфәнде, гәрчә Musa әфәнде ул кичтә аның номерына килмәгән булса да, бик яхшы дип господин Андреев өйрәткән сүзләрне хөкем йортында сөйләргә вәгъдә кылды. Бу мәҗлестә булган һәммә кеше Габдинасир әфәндедән кала господин Андреевның әлеге мәслихәтенә бик шатланып разый булдылар. Господин Андреев исә, «Мин кайтыйм инде» дип, барсы белән дә кул биреп саубуллашып китеп барды. Калган кешеләр тәһарәт алып, араларыннан Musa әфәндедән дә билеклерәк адәм булмаганга, аңа ияреп өйлә намазын укыдылар.
Namazdan соң ашап эчкәч, Әхмәди бай белән Габдинасир әфәнде кайтып киттеләр. Мәҗлесләрендә безнең хикәябезгә кирәкле башка сүзләр сөйләнмәде. Әйткәнебезчә, Габдинасир әфәнде господин Андреев мәслихәт кылган сүзләрне округ судында сөйләргә ризалык бирде. Муса әфәнде белән Нигъмәтулла әфәнде исә господин Андреевның мондый яхшы мәслихәтенә шатланып, бик канәгать булып калдылар. Әхмәди бай да өенә кайткач, господин Андреев биргән бу гүзәл киңәш турында хатыны белән кызына сер итеп сөйләде. Хәдичә туташ мондый сөенечле хәбәр ишетеп, кәгазьгә язып бетерә алмаслык дәрәҗәдә шатлык хисе кичерде. Алтынчы бүлек. Господин Шубинның үткен зирәк шәмче булуын Муса Салиховны тиз арада эзләп табуыннан шәт аңлагансыздыр. Господин Андреевның 5нче бүлектә без язып үткән киңәш нәсихәтеннән соң 3-4 көн үткәч, иртәнге сәгать 11ләр тирәсендә Зөләйха үтерелгән номерга тинтү ясаган суд тикшерүчесе үзенең өендә чәй өстәл янында господин Шубин белән икәүләп әлеге вакыйга турында сөйләшеп утыралар иде. Бу үтерелгән Зөләйханың нинди хатын икәнлеге дә, кайсы шәһәрдән яисә авылдан килгән булуы да безгә мәгълүм түгел бит әле, диде суд тикшерүчесе. Үтерелгән хатынның кайсы шәһәрдән яисә авылдан килгән булуы безнең өчен ул кадәр үк әһәмиятле түгел, диде господин Шубин. Безнең өчен иң әһәмиятлесе Муса Салиховны кулга алу. Чөнки Зөләйханы үтерүче ул икәнлегендә бернинди дә шик шөбһә юк. Бераз дәшмичә уйланып торганнан соң суд тикшерүчесе: "Минемчә, Муса Салихов үтерүче түгел, хатынны бөтенләй башка кеше үтергән булырга кирәк", диде. Шубин кулындагы кофе касәсен өстәл өстенә куеп, гаҗәпләнгән тавыш белән: "Юк, үтерүче Салихов икәнлегендә бернинди шик шөбһә булырга мөмкин түгел", дип каршы төште. "Үзегез уйлап карагыз. Мәрхүмә Зөләйха номерга килегез дип Муса Салиховка хат язып җибәрә. Муса Салихов исә сорау вакытында Зөләйханы тере вакытында күреп белмидем дип әйтте. Белгән кешене белмим дип әйтергә әлбәттә нинди дә булса нигезле сәбәп кирәк. Печаткасы һәм сурәте табылды. Швейцарның сүзенә караганда, Салихов мөсафирханәгә мәрхүмә Зөләйха белән бергә кичке сәгать 8дә килеп, төнге 12дә ялгыз чыгып киткән. Булар һәммәсе Зөләйханы үтерүче Салихов икәнлеген күрсәтеп тора." Бераз туктап торганнан соң Шубин сүзен дәвам иттерде. "Үткән кичне бер чәйханәдә ике татар үзара сөйләшә чәй ичеп утыралар. Берсе әйтә: Хикмәти Хода, ни өчен Муса Салихов ул мөсафирә хатынны үтерде икән ди. Икенчесе моңа болай дип җавап бирә: Бәлкем ул хатынны бөтенләй Муса Салихов үтермәгәндер. Әгәр Муса Салиховның үтерүче икәнлеген исбатлый торган ачык дәлилләр булса, аны бу көнгә кадәр кулга алмыйча тотмаслар иде, һич шиксез кулга алган булырлар иде", ди. Тегесе тагы: "Юк, Салиховны үтерүче булуында бернинди шик шөбһә юк, чөнки бөтен Казан халкы авызында бер сүз: Муса Салихов Госманлы Төркиясенә качып китә имеш", ди. Үтерүче булмаса, ул Госманлы мәмләкәтенә качырга уйлар идемени? Шул, аның үтерүче булуында һич нинди шик шөбһә юк. Менә шулай озак кына сөйләшеп утыралар да, чәйләрен тамам итеп, чәйханәдән чыгып китәләр. Гыйззәтле укучы, господин Шубин урыс кешесе булса да, татарча, мөселманча сөйләшә белә иде. Гомумән, башка шәһәрләрдән аермалы буларак, Казанда яшәүче урысларның күбесе татарча сөйләшү генә түгел, хәтта укый яза да беләләр иде.
Суд тикшерүчесенең өендә господин Шубин үткән кичне шәйханәдә булган әлеге вакыйганы сөйләп бетергәч, суд тикшерүчесе «Хәер, ул хакта миңа да үткән көнне шәһәр почтасы аша бер хат килеп төште» дип, утырган урыннан торып, язу өстәле янына барды да, тартмадан бер кәгазь чыгарып, аны Шубинга китереп бирде. Менә ул хат. Хат урыс телендә язылган иде. Без аны татарчага тәрҗемә итеп бирәбез. Хатның эчтәлеге түбәндәгечә. Господин суд тикшерүчесе, гәрчә тикшерү вакытында сез эзләп тапкан нәрсәләр мәрхүмә Зөләйханы үтерүче Муса Салихов икәнен ачык дәлилләсә дә, ни сәбәптәндер сез аны кулга алмыйча торасыз. Күп кешеләрнең сөйләүләренә караганда, Муса Салихов чит илгә качарга җыенып йөри имеш, хаклык тарафдары. Хатны язучы үзенең чын исемен белдертмичә, әнә шулай хаклык тарафдары дигән яшерен имзасын гына куйган иде. Хатны укып чыккач, господин Шубин: "Әйе, дөрес яза. Салиховны бүгеннән калмыйча кулга алырга кирәк, юкса чыннан да качып китүе бар" дип нәтиҗә ясады. Алар икесе дә тын калып, берничә минут кофе эчү белән мәшгуль булдылар. Аннары суд тикшерүчесе господин Шубинга карап: "Алайса бүген полиция белән барып, Салиховны кулга алырга кирәк булыр" диде. "Кайсы вакыттарак кулга алырга уйлыйсыз?" дип сорады господин Шубин. Муса Салихов бүген абзасы Нигъматулла әфәнде белән көндез сәгать 1-гә Әхмәди байга кунакка барырга җыеналар. Алар кунактан сәгать 500-дә кайтып җитә алмаслар. "Зарар юк", дип җавап бирде суд тикшерүчесе. "Кичен сәгать 6-ларда барып кулга алырбыз." Господин Шубин: "Бик яхшы", дип сәгатенә карады. Вакыт 1 туларга 15 минут иде. Сәгать 1 тулгач та ул, саубуллашып, суд тикшерүчесе өеннән чыгып китте. Әхмәди байның чакыруы буенча, Муса Салихов, Нигъматулла һәм Габденасир әфәнделәр төгәл сәгать 1-гә Әхмәди байга михман кунак булып килделәр. Зал гүрничә дип аталган зур бүлмәдә табын әзерләгәннәр иде. Табын янында безнең хикәябезгә кагылышлы сүзләр бик аз булды. Шуңа күрәме Муса әфәнде әңгәмәгә катнашмыйча күңелсезләнеп утырды. Аның эче пыша, ниндидер билгесез, хәвефле нәрсәдән җаны тырнала иде. Бу вакытта Хәдичә туташ үз ягында, зал белән янәшә, аңардан такта дивар белән генә аерылган бүлмәдә утыра һәм Муса әфәндене бик тә күрәсе килгәнгә, берәр ярык мазар юкмы дип эзләнә иде. Эзләнә торгач, тапты һәм шул ярык аша Муса әфәндене күзләп, теләгенә иреште. Муса әфәнде нәкъ әлеге ярык каршына утырган иде. Кыскасы, Хәдичә туташ ярык аша Муса әфәнденең монсу каттыш, гайрәтле һәм күркәм йөзен күзәтеп, ашкынулы бер ләззәт хисе кичерде. Муса әфәнде үзе дә, башка кунаклар да Хәдичә туташның булай ярыктан карап торуын бөтенләй сизмәделәр. Әйткәнебезчә, бу мәҗлестә хикәябез өчен зарур сүзләр сөйләнмәде. Мәҗлес сәгать 4-ләрдә тәмам булды. Шуннан соң һәрберсе үз өйләренә кайтып киттеләр. Өйгә кайткач, Муса әфәнде белән Нигъматулла әфәнде тәһарәт алып, икенде намазын укыдылар. Ә кич сәгать 7-ләрдә полиция килеп, Муса әфәндене чәй ичеп утырган җиреннән кулга алып, төрмәгә алып китте. Шулай итеп, әле берничә сәгать элек кенә мәҗлестә кунак булып утырган Муса әфәндебез ирегеннән мәхрүм ителеп, төрмә тоткынына әйләнде. Хөрмәтле укучы, һәр кемнең хәле шулайдыр. Күзләребез сукыр булганга гына без моны белми, күрми яшибез. Әхмәди бай белән Нигъматулла әфәнде төрмәгә барып, Муса әфәндене тоткынлыктан коткарырга никадәр тырышып карасалар да, бернигә ирешә алмыйча, хәтта Муса әфәндене күрә дә алмыйча, кире өйләренә кайтырга мәҗбүр булдылар. Нигъматулла әфәндигә кайткач, Муса әфәнденең төрмәгә ябылуы турында хезмәтчесе аша господин Андреев белән Габделнасир әфәндегә хат күндерде. Муса әфәнденең кулга алынуы хәбәре аларның һәр кайсысын кайгыга салды. Бу кайгыручылар арасында фақат бер Габделнасир әфәнде генә юк иде.
7-нче бүлек. Муса әфәнде төрмәгә ябылганның 2-нче көнендә, вакытның бик иртә булуына карамастан, иртәнге намаз вакытында ук Әхмәди бай, Нигъмәтулла әфәнде, Габденасир әфәнде һәм господин Андреев тоткын Мусаның хәлен белер өчен төрмәгә килеп, төрмә башлыгының рөхсәте белән Муса әфәнде ябылган камерага керделәр. Муса әфәнде ялгыз утырган бу камера гадәттә ат караклары ябыла торган кысан, караңгы, пычрак һәм суык камералардан аермалы буларак шактый зур, якты һәм җиһазлы бүлмә иде. Өстәл, урындык, карават һәммәсе бар. Кыскасы, Муса әфәнде асыл затлар камерасына урнаштырылган иде. Әхмәди бай белән Нигъмәтулла әфәнде Мусага дип алып килгән азык-төлек, аш-суларны өстәл өстенә бушаттылар. Господин Андреев та башкаларга сиздермичә генә Әхмәди байның кызы Хәдичә биреп җибәргән хатны Муса әфәнденең кулына сунды. Муса әфәнде уйлаганның киресенчә хәсрәткә баткан кеше булып күренми иде. Күрәсең, ул бу бәладән котылырмын, төрмәдән тиз чыгармын дип уйлый иде. Күрешергә килүчеләр дә әңгәмә барышында аның бу өметен куәтләргә тырыштылар. Господин Андреев, бер дә хәсрәтләнмәгез. Бер нәрсә дә булмас, тиз чыгарсыз дип әйтеп үк куйды. Сизгер укучым, миндә Муса әфәндегә бер нәрсә дә булмас, ул төрмәдән тиз котылып чыгар дип өмет итәм. Сезнең уегыз да шулай булса иде. Чөнки 5-нче бүлектә баян ителгән господин Андреевның киңәшен сез дә беләсез. Ул киңәш эшкә ашса, Муса әфәндегә әлбәттә бер нәрсә дә булмаячак, ул котылып чыгачак. Муса әфәнденең хәлен белергә килгән хөрмәтле затлар бер сәгать чамасы сөйләшеп утыргач, тоткынның котылуга булган өметен тагы да үстерә төшеп, өйләренә кайтып киттеләр. Муса әфәнде исә хәл белүчеләр китүгә Хәдичә туташның хатын ачып укырга тотынды. Хатта түбәндәге сүзләр язылган иде. Гыйззәтле Муса әфәнделәре, сезнең көч гайрәт балкыган нурлы йөзегезне әүвәл мәртәбә күргәнемнән бирле минем бөтен җаным тәнем шул кадәр әсәрләнде ки, инде менә ничә көннәр хыялымда шул күрекле йөзегез гәүдәләнә, колагыма сезнең матур татлы сүзләрегез ишетелә. Төннәрендә сез газизләрне төштә күреп, күңелем хушлана. Көндезләрендә дә, газизем Муса әфәнде, сез йөрәк бәгыремне күз алдына китереп, юану зәвыкланудан үз-үземне тыярга тәкатем калмады. Тәмам гыйшык дәртенә баттым. Шул сәбәпле менә сез газизләргә 1-2 юл хат язарга җөрьәт иттем. Мине бәхетле иткән нәрсә ул сезнең котылып чыгуыгыз һәм миңа булган мәхәббәтегез. Иншаллах котылырсыз. Хәсрәткә бирелмәгез. Хәзрәти Юсуф галәйһиссәлам кыйссасын хәтергә төшерегез. Аллаһы тәбәрәкә вә тәгалә сезләргә һәм безләргә сәламәтлек биреп, көннән-көн мәхәббәтләребезне арттырсын. Амин. Җан вә йөрәктән гашикаңыз Хәдичә. Муса әфәнде бу хатны укыгач бик сөенде. Чөнки Муса әфәнденең төрмәгә ябылуы Хәдичә туташның аңа булган мәхәббәтен киметмәгән иде. Хатны укып, ул шул нәрсәне аңлады. Хәдичә туташ исә Муса әфәнденең төрмәгә ябылуын ишеткәч бик тә кайгырган иде. Хәзер исә господин Андреев килеп, Муса әфәндегә бер нәрсә дә булмас дип дәлилләп сөйләгәч, аның хәсрәте бермә-бер кимеде, күңеле тынычланып калды. Көннәр гадәттәгечә үтә торды. Һәр көн кем дә булса Муса әфәнденең хәлен белешергә барып йөрде. Муса әфәнде үзе исә мәхкәмәдә эше каралачак көнне сабырсызланып көтә иде. Шулай тагын 15 көнләп вакыт узды. Бер көнне төрмәгә Муса әфәнде янына Әхмәди бай белән господин Андреев килделәр. Господин Андреев кулына гәзитә тоткан иде. Муса әфәнде, сезгә сөйнечле хәбәр алып килдем. Тиздән иреккә чыгарсыз. 15 апрельдә эшегез округ судында каралачак. Менә бу гәзиттә шул турыда язылган дип, господин Андреев кулындагы гәзитне өстәл өстенә куйды. Муса әфәнде сабырсыз бер ашкыну белән гәзитне өстәл өстеннән алып,
Кай җирдә дип, кабатлый гәзитә юлларыннан күз йөртә башлады. Господин Андреев гәзитәдә Муса әфәнденең эше турында хәбәр булган урынны төртеп күрсәтте. Гәзитә урыс телендә иде. Әлеге хәбәрнең тәрҗемәсе булай: Безнең газетабызны укучыларга инде мәгълүм эш, Габдуллин номерларында Зөләйха исемле хатынны үтерү эше 15 апрельдә округ судында каралачак. Үтерүдә гаепләнүче шәхес турында газетабызда язган идек. Ул шәхес Казанның почетлы гражданины Муса Салихов. Хөкем барышында Муса Салихов тарафыннан дәгъва вәкиле адвокат господин Андреев булачак. Хәбәрне укып тәмам кылгач, Муса әфәнде гәзитне янә өстәлгә куйды. Булачак хөкем хакында 1 ярты сәгать чамасы киңәш табыш иткәннән соң, Әхмәди бай белән господин Андреев коляскаларына утырып кайтып киттеләр. Сигезенче бүлек. Сабырсызланып көткән 15 апрель җитте. Бүген хөкем йортында Зөләйханы үтерү эше карала. Күрик, ни булыр? Вакытның бик иртә булуына да карамастан, таң белән үк хөкем йорты янына төрле җинес, төрле милләттән бик күп халык җыйналган иде. Татарлар һәм урыслар, ирләр һәм хатын-кызлар. Татарлар гел сәүдәгәр халкыннан гына булмыйча араларында нәфис яки зәгыйфь чырайлы, сары яки нурлы йөзле япь-яшь адәмнәр дә бар иде. Булары укучылар, мәдрәсә шәкертләре иде. Шулай ук урыслар арасында да төрле халык, офицерлар, студентлар, адвокатлар һәм төрле катлау сәүдәгәрләр күзгә ташлана иде. Мәхкәмә ишеге әле ачылмаган. Ачылмады микән дип, аны әледән-әле тарткалап карыйлар. Халык шау-гөр килә. Арада шундый сүзләр дә ишетелеп куя. Артык иртә килдек. Шәйне ишеп килгән булсак та өлгерәс икәнбез. Сез шәй ишеп килдегезмени? Бар 2 кәсә эчтем. Сез эчмәдегезме? Юк, мин өлгермәдем. Шәйне ишеп килмичә хата ясадык. Шәйне ишеп килгән булсак та соңга каласы түгел идек. Миргали, әйдә булмаса шәй ишеп килик. Юк, кичегербез. Ишекне ачулары бар. Урынсыз калырбыз. Шулай гөрләшә халык төркеме мәхкәмә ишегенең ачылуын көтүдә булды. Шул арада халык артканнан арта барды. Төрле яктан кайсы ат белән, кайсы җәяү хөкем йортына таба агыла иде. Шул рәвешчә берничә 100 кеше җыйналгандыр. Һәммәсенең күзләре мәхкәмә ишегенә төбәлгән иде. Ниһаять, кешеләр җыела башлаудан берничә сәгатьләр вакыт үткәч, ишекләр ачылып, зарыккан халык бер-берсен баса-кыса этешә-төтешә хөкем йорты эченә су кебек агылып керә башлады. Алдан кергәннәр биек мәхкәмә залындагы агач эскәмияләрнең алгы сафларыннан урын алу бәхетенә ирештеләр. Соңрак кергәннәр арттагы эскәмияләргә утырыштылар. Бераздан барлык эскәмияләр тыгызланып утырган кешеләр белән тулды. Эскәмияләрдән урын ала алмый калганнар 4-5 кешеле төркемнәргә бүленеп, саф араларындагы буш урыннарга бастылар. Залга җыелган халык арасында әлбәттә Әхмәди бай белән Нигъмәтулла әфәнде дә бар иде. Менә бер артлы присяжный заседательләр, антлы утырышчылар килә башлады. Хөкем эшләре приставы, секретарь Сәркәтип ярдәмчесе дә күренде. Соңгысы хөкем барышында кирәк булачак кагазьләрне тәртип белән өстәл өстенә тезеп куйды. Җыелган халык сабырсыз бер халәттә утырыш башланганын көтә иде. Кайберәүләр эш юктан эш булсын дигәндәй, үз белгәненчә Муса әфәндене хөкем итә. Гомум тавыш эчендә һәр кешенең дә ни әйткәнен ачык ишетеп булмый. Әнә алдагы эскәмияләрнең берсендә бер бай белән бер шәкерт янәшә утырганнар да үзара әңгәмә корып җибәргәннәр. Шәкерт байга: "Гали Әхмәт абзый, инде хөкем тиз башланыр, әнә ахун хәзрәтләре дә килде" диде. Кайда ахун хәзрәтләре? Әнә
дип шәкерт икенче бүлмәнең ачык ишегенә таба кул белән ишарә ясады. Галиәхмәт бай ачык ишек аша икенче бүлмәдәге ахун хәзрәтләрен күреп, «Әйе, ул, болай булгач, тиз башланыр», диде. Бераздан ахун хәзрәт залга чыгып, махсус үзе өчен хәзерләнгән кәнәфигә барып утырды. Ахун хәзрәтләрен залдагы бөтен мөселман җәмәгате аягүрә басып, олылап каршылады һәм ул үз урынына барып утырганга кадәр шулай аяк өсте торды. Ахун хәзрәт кергәнче, урын таба алмыйча, урынлы кешеләргә көнләшүле күз карашы ташлап, аптырап басып торган берничә мөселман ахун хәзрәтләрне олылап каршылагандагы гомум хәрәкәттән файдаланып, кысыла-тыгызлана эскәмиядән үзләренә урын алып өлгерделәр. Ахун хәзрәтләрнең өстендә яшел чапан, башында биек ак чалма, үзе озын буйлы, какча гәүдәле, зур ак сакаллы, яше 70-ләргә җиткән, мәхәббәт һәм кыю карашлы бер карт иде. Залга җыелган бар халык, мөселманнары да, урыслары да Ахун хәзрәтнең нурлы йөзеннән күзләрен алмый карап тордылар. Ахун хәзрәтләре Бухараи шәрифтә гыйлем истәп кайткан кеше иде. Исем шәрифләре Дамилла Габдулла. Үзе Казан шәһәрендә ахунлык хезмәте башкарып, 20 еллардан бирле дәрес әйтә иде. Дамилла Габдулланың хөкем йортына килүенең сәбәбе антлы татар утырышчыларының һәм татар шаһитләренең шәригать буенча касам ант кылулары иде. Шул вакыт залдагы халык арасыннан кемдер «Менә ул да» дигән авазы ишетелде. Ул «Кем ул?» дип сорады икенче бер тавыш. Бу ул дигәннәре яклаучы адвокат господин Андреев иде. Менә ул, шул икән Андреев дигәннәре. Я, булай булгач, утырыш та тиз башланыр. Янә ярты сәгатьләп вакыт үтте. Антлы утырышчылар һәммәсе җыелып бетеп, урыннарына утырдылар. Халыкның зарыгып тилмереп көткән минутлары җитте. Хөкем эшләре приставы «Җәмәгать, торып басыгыз, суд килә» дип боерды. Халык бердәм торып аягүрә басты. Көмеш якалы хакимнәр, судьялар керде. Алар озын өстәл янына барып утырышкач, залдагы кешеләр дә үз урыннарына иңделәр. Шуннан соң антлы утырышчыларны сайлау башланды. Бу сайлау беткәч, араларыннан берсен старшина иттеләр. Мөселман шаһитлар белән антлы утырышчыларны ахун хәзрәт ант кылдырды. Урыс булганнарын батюшка поп ант иттерде. Ниһаять, баш хөкем рәис хөкем эшләре приставына карап, «Үтерүдә гаепләнүчене алып килегез» дип боерды. Пристав шундук залдан чыгып китте. 1-2 минуттан ишек яңадан ачылды һәм хөкем залына әүвәл пристав, аның артыннан мылтыклы 2 солдат арасында Муса Салихов килеп керде. Муса әфәнде гаепләнүчеләр эскәмиясенә барып утырды. Аның як-ягына мылтыкларын тотып, әлеге 2 солдат сакка басты. Хөкем башлыгы Хаким рәис Муса Салиховка мөрәҗәгать итеп, «Хөкем башланды». Хаким рәис Муса Салиховка мөрәҗәгать итеп, «Зөләйха исемле хатынны үтерүдә үзегезне гаепле саныйсызмы?» дип сорады. Муса әфәнде урыннан торып көр тавыш белән, «Юк, мин үтерүче түгел» дип җавап бирде. Шуннан соң суд хөкем сәркәтибе торып басты һәм борыны өстендәге күзлеген җайлабрак куйды да Зөләйханы үтерүдә гаепләнгән Муса Салиховның җинаять эше гамәле язылган кагазны укырга кереште. Сәркәтиб 5-10 минутлап туктамый укыгач, Муса әфәнде ишеннән «Нигә бу кадәр озак укып маташа икән?» дип уйлап куйды. Барыбер ахыры билгеле бит. Мине гаепләрлек дәлил юк. Булай озынга сузу минем генә түгел, монда тамаша карарга җыелган кешеләрнең дә эшләрен пошыра торгандыр. Ләкин залдагы халыкның фикре Муса әфәнде уйлаганча ук түгел иде. Алар Сәркәтиб авызыннан чыккан һәрбер сүзне йотып, тирән кызыксыну белән һәм җинаятьнең ни рәвешле эшләнүен аңлап, төшенеп, күңелләреннән үзләренә бер төрле ләззәт хисе кичереп тыңлыйлар иде. Ярты сәгатьтән соң гаепләү кагазе укылып бетте. Язылганнардан Муса әфәнде файдасына дәлил булырлык бер нәрсә дә ишетелмәде. Киресенчә,
Бар нәрсә аның үтерүче икәнлеген исбатлый иде. Шаһитләрдән сорау алу башланды. Беренче булып швейцар җавап бирде. Ул Муса әфәнденең кич сәгать 8-дә мәрхүмә Зөләйха белән бергә мөсафирханәгә килүен һәм төнге сәгать 12-дә кире кайтып китүен сөйләде. Киткән чакта үзенә 3 сум шәйлек бирүен дә әйтте. Зөләйханың үле гәүдәсен беренче булып күргән Хәдимә хезмәтче хатында үзенең белгәннәрен түкми-чәчми сөйләп бирде. Судка мөсафирхана хуҗасы Габдуллин да шаһит буларак чакырылган иде. Нәүбәт Габделнасир әфәндегә җитте. Сез бу эштә ниләр беләсез дип сорады аңардан хөкем рәисе. Габделнасир әфәнде әз генә уйланып торганнан соң, Зөләйха үтерелгән көнне Муса әфәнде кич сәгать 8-дә минем номерыма килеп, төнге 12-дә өенә кайтып китте. Мин шуннан башканы белмим, диде. Господин прокурор утырган җиреннән торып һәм хөкем рәисенә таба йөзе белән борылып, мин шаһиттан сорар идем. Ул Муса Салиховның нәкъ кич 8 сәгатьтә килеп, 12-дә кайтып китүен ничек шулай төгәл истә калдырды икән? Бәлки, Муса Салихов кич 7-ләрдә килеп, сәгать 11-ләрдә үк кайтып киткәндер дип, үзенең шиген белдерде. Прокурорның сорауына каршы Габделнасир әфәнде: "Господин прокурор, мондый сорау сезнең тарафтан урынлы түгел. Онытмаган булсагыз, мин ярты сәгать элек кенә бу эш хакында дөресен сөйләргә ант иттем. Мин ялганчы түгел", диде һәм бу җавабы белән адвокат господин Андреевны тәмам куандырып җибәрде. Шуннан соң хөкемгә рәислек итүче мәрхүмә Зөләйха яшәгән номерның 2 катлы тәрәзәсе арасыннан табылган сүрәт мәсьәләсенә күчте. Бу йырткаланган сүрәт рәсемнең Муса әфәнде сүрәт икәнлеген язган идек инде. Господин Андреев хөкем рәисеннән рөхсәт алып, Габделнасир әфәндегә мондый сорау бирде. Сез Зөләйха үтерелгән номерда торган идегезме? Әйе, торган идем, диде Габделнасир. Кайчан, күптәнме? Мин анда мәрхүмә Зөләйха килгәнгә кадәр 1-2 атна элегрәк тордым. Әйтегез әле, сез ул номерда торган вакытта гаепләнүче Салиховның нинди дә булса сүрәтен йырткалап, номер тәрәзәсенең кече капусы форточкасы аша урамга ташларга теләмәдегезме? Уйлагыз әле, хәтерегезгә төшмәсме? Габделнасир әфәнде хөкем рәисенә таба йөзен борды. Господин председатель, господин адвокат миннән сорый. Мин Муса Салиховның сүрәтен йырткалап, номер тәрәзәсе капусыннан, форточкасыннан урамга ташларга теләмәдемме дип. Белдерәмен, мин андый вак нәрсәләрне бу кадәр вакыт хәтерендә саклый алмыйм. Господин Андреев урыннан торып, янә Габделнасирга мөрәҗәгать итте. Юк, бу вак нәрсә түгел. Сез бәлкем Муса Салиховны ачуыгыз чыгып, аның сүрәтен идәнгә генә ташлагансыздыр. Хәтерегезгә төшереп карагыз әле. Бүлмәгезне җыештыручы Хәдимнең чүп-чарны туп-туры тәрәзәдән ташлый торган гадәте юк идеме? Габделнасир исә: "Господин адвокат, бу эшкә кагылышы булмаган мондый сораулар белән вакыт әрәм итеп, мине йөдәтмәгез", дип җавап бирде. Юк, әфәндем, диде Андреев. Бу сорауга тугры җавап бик тә әһәмиятле. Бу эшнең нәкъ шулай булган булуы ихтимал бит. Сез, әйтик, Муса Салиховның сүрәтен ачуыгыздан йырткалап идәнгә ташлыйсыз. Хәдимегез чүп белән бергә ул йырткаланган кисәкләрне форточка аша ырытканда, алар эләгеп калып, 2 тәрәзә арасына сибеләләр. Бәлкем Муса Салихов сүрәтенең тикшерү вакытында тәрәзә арасында табылуы әнә шуның белән аңлатыладыр. Габделнасир әфәнде адвокатның йөзенә туры карап: "Мин мондый сорауларга җавап бирергә теләмим", диде. "Минем номер Хәдимәсенең тәрәзәдән чүп ташлый торган гадәте барлыгы-юклыгын бик беләсегез килсә, барыгыз да аның үзеннән сорагыз." Габделнасирның бу җавабыннан адвокат Андреев уңайсызланып куйды. Йөзенә кызыллык йөгерде.
Шаһит Габделнасирдан сорау алу тәмам булгач, судьялар тәнәфес ясап, ашарга эчәргә чыгып киттеләр. Җыелган халык мәхкәмә залыннан чыгу түгел, урынсыз калудан куркып, утырган җирләреннән кузгалмадылар да. Залда янә шау-шу кубып, хөкем барышы турында сөйләшү, фикер алышу башланды. Күпчелек Муса әфәндене гаепсез дип саный иде. Күренеп тора, Муса Салиховны үтерүче итеп исбатлардай ачык бер дәлил дә юк бит. Ә Пиршәткә? Пиршәткә мәсьәләсе ачыкланмады бит әле. Муса әфәнденең Пиршәткәсе мәрхүмә Зөләйха номерына ничек барып эләккән? Пиршәткә юк нәрсә ул. Ниндидер табылдык Пиршәткә аркасында кешене катыр җибәрмәсләр инде. Бер үк төсле, бер үк үлчәүле Пиршәткә киючеләр азмыни? Фабрик бер үк төстәге, бер үк үлчәүдәге ике генә Пиршәткә тегеп чыгармагандыр лабаса. Башка кешенең Пиршәткәсе булуы ихтималы бар. Юк, Муса әфәндегә бер нәрсә дә булмас. Һич шиксез котылачак ул. Шундый сүзләр сөйләшә бер ярты сәгатьләп вакыт үткәч, судья хакимнәр кирип, әвәлге урыннарына барып утырдылар. Зал тынып калды. Шул тынлыкта прокурор урыныннан торып, рәислек итүчегә: "Минем номерлар хуҗасы господин Габдуллинга соравым бар", диде. Хаким рәис мөсафирхана хуҗасы Габдуллинны чакыртты. Ул кергәч, прокурор булай дип сорау башлады: "Господин Габдуллин, сез бу эштә шаһид сифатында катнашкан Габделнасир Хабибуллинны беләсезме?" "Беләм, бик яхшы беләмен", диде Габдуллин. "Ул минем мөсафирханәдә инде күптәннән бирле тора." "Яхшы, алайса уйлап карагыз әле. Бәлки исегезгә төшәр. Мөсафирә Зөләйха үтерелгән кичтә Габделнасир Хабибуллин өйдә идеме?" Гаҗәп. Нигәле господин прокурор мөсафирхана хуҗасына шундый сәер сорау бирә? Хәтта судьялар да моңа ничектер гаҗәпләнеп куйдылар. Әмма төптән караганда прокурорның соравы шактый хикмәтле, мәгънәле сорау иде. Мөсафирә Зөләйха үтерелгән кичне Габделнасир әфәнде өйдә идеме, әллә юкмы дип, берникадәр вакыт үз алдына уйланып торды Габдуллин. Аннары ныклы бер фикергә килеп: "Юк, господин прокурор, ул кичне Габделнасир әфәнде өйдә юк иде", дип җавап бирде. "Өйдә булмау гына түгел, ул гомумән Казанда юк иде. Мин яхшы беләм, ул өйдә юк иде. Кич сәгать 6-да ук ул мөсафирханәдән китеп барды." Адвокат господин Андреев урыннан торып, мөсафирхана хуҗасы Габдуллинга карап: "Ничек әле сезнең хәтерегезгә төште Габделнасир Хабибуллинның ул кичне өйдә булмавы?" дип сорады. Габделнасир Хабибуллинның ул кичне өйдә булмавын бер кәгазь язу таныклык итә. "Теләсәгез күрсәтә алам, ул кәгазь минем янымда", дип мөсафирхана хуҗасы кесәсеннән бер кәгазь чыгарып, хөкем рәисенә илтеп бирде. Кәгазьдә русча түбәндәге сүзләр язылган иде: "Мәрхәмәтле Габдуллин әфәнде, бүген кичен сәгать 6-да мин кышкарга китеп барам. Шул уңай белән миңа яхшы атлардан җигүле бер пар ат хәзерләсәгез иде. Барып килү хакы күпме булыр? Аны минем хисапка языгыз. Габделнасир." Шуннан соң кәгазьгә язылу вакыты, елы һәм көне куелган иде. Язылу көне мөсафирә хатын үтерелгән көнгә туры килә иде. "Шаһид Габделнасир Хабибуллинны чакырыгыз", дип әмер бирде хөкем рәисе. Залдагы халык сулыш талырга җөрьәт итмичә тынып калды. Габделнасир әфәнде яңадан хакимнәр каршына кирип басты. Хөкем рәисе аңа Габдуллин биргән кәгазьне сузды. Габделнасир әфәнде кәгазьдә язылганнарны берничә кат укып чыкты да, берни дә әйтмичә, аны кире рәискә кайтарып бирде. "Я, ни әйтерсез бу хакта", диде хөкем рәисе. "Монда язылганнар бая сез сөйләгәннәргә каршы килә. Бу язу сезнең кул белән язылгандыр бит. Әгәр шулай икән, димәк, сез мөсафирә хатын үтерелгән төндә өйдә булмаган булып чыга. Дөресме шул?" Монда нәрсәдер буталган булса кирәк дип,
Үзгәргән тавыш белән җавап бирде Габделнасир әфәнде. Язу әлбәттә минем кул белән язылган, ләкин ул көнне мин Кашкарга бардыммы, юкмы, ачык кына әйтә алмыйм. Ахырсы бармадым. Шул чак гаепләнүче Муса Салиховның Мөсафирә хатын үтерелгән кичне мин Габделнасир әфәнде янында булмадым. Мин аның янына үтерешкә кадәр берничә көн алдан барган идем. Габделнасир әфәнде көннәр хисабында ялгыша, дип кычкырып әйткән тавыш яңгырады. Залдагы бөтен халык гаҗәпләнүдән ах итте. Алайса, ул кичне, Мөсафирә хатын үтерелгән кичне сез кайда булдыгыз соң? Дип сорады хөкем рәисе. Мин сезнең бу соравыгызга җавап бирергә теләмим, диде Муса әфәнде. Адвокат господин Андреев чак кына чәчен йолкымый, прокурор ишеннән сөенеп утыра иде. Шаһитләрдән сорау алып беткәч, гадәттәгечә прокурор сүз алды. Ул Мөсафирә хатынны үтерүдә Муса Салиховның ни рәвешле гаепле икәнен, аның җинаяте нинди дәлилләр белән расланганын шул кадәр ышандырырлык һәм тәэсирле итеп сөйләде ки, тыңлаучыларда Муса әфәнде гаепсез табылыр, җәзадан котылыр дигән өметнең әсәре дә калмады. Прокурор сүзен тамамлап урынына утырды. Прокурордан соң сүз адвокат Андреевка бирелде. Ул да бик озак 1 сәгать чамасы сөйләде. Һәр ике як үз дәгъваларын сөйләп бетергәч, антлы утырышлар Муса әфәнденең гаеплеме түгелме икәнлеген билгеләү өчен киңәшмә бүлмәсенә чыгып киттеләр. Залда халык исә инде кич җитүгә карамастан таралмады, хөкем карарын көтте. Муса әфәнде акланыр, гаепсез табылыр дип инде беркем дә уйламый. Һәркем киресен фараз кыла иде. Муса әфәнде үзе дә ни эшләргә белмичә тирән борчуга төшкән иде. Антлы утырышчылар киңәшмәсе ярты сәгать чамасы дәвам итте. Ниһаять, зиң-зиң итеп кыңгырау шалтырады. Бу антлы утырышчыларның киңәшмәсе тәмамлануга ишарә иде. Ишектә иң элек судьялар күренде. Алар артыннан антлы утырышчылар кирип, һәммәсе дә озын өстәл янындагы урыннарына барып утырдылар. Старшина дигәне кулына киңәшмә карары язылган кагазны тоткан иде. Залдагы җәмәгать һәм Муса әфәнде нәрсә укыр икән дип старшинаның авызына төбәлеп катты. Старшина исә киренке тынлыкны юри озаккарак сузарга теләгәндәй, кулындагы кагазны әйләндергәләп, бераз вакыт алдына каранып торды. Аннары борынына атландырган күзлеген төзәтте дә ашыкмыйча гына укырга кереште. Казанның почетлы гражданины Муса Салихов Зөләйха исемле Мөсафирә хатынны үтерүдә гаеплеме? Әйе, гаепле. Старшина авызыннан гаепле дигән сүз чыгуга ук Муса әфәнде бөтен аяк буыннары йомшарып, ихтиярсыз урынына чүкте. Антлы утырышчыларның киңәшмәсе Мөсафирә хатынны үтерүдә гаепле дип тапкан Муса Салиховка нинди җәза тиешлеге хакында хөкем карары чыгару өчен судьялар гадәттәгечә икенче бүлмәгә кирип киттеләр. 15-20 минут үткәннән соң алар янәдән залга чыкты. Хөкем рәисе кабул ителгән карарны укыды. Карарның нәтиҗәсе бу иде. Муса Салиховны 10 елга каторга хезмәтенә хөкем итәргә. Шулай итеп, хөкем тәмам булды. Халык һәм хөкем әһелләре тарала башлады. Муса әфәндене залдан үле кешедәй күтәреп алып чыктылар. Вакыт кич, төн уртасы якынлашып килә. Царьград шәһәрендә Габделнасир әфәнде белән Мөсафирхана хуҗасы Габдуллин чәй эчә сөйләшеп утыралар. Муса Салиховка хөкем тамамланганнан соң алар туп-туры монда килгәннәр иде. Алар килгәндә шәйханәдә беркем дә юк иде, ләкин 4-5 минутлар үткәч шәйханәгә бер исерек урыс килеп керде.
Kirdi de Gabdinasir efendilerden bir iki üstel aşağına urunga oturup şeyhane hadiminden orakı kitirun talep etti. Evvel akşasın birigiz, yoksa tülemi unutup gidersiz dedi hadim. İsirek urus, siz nerse, akşam yoktur deb uyluysiz melle. Mene, kupmu akşam var deyip, kisesinden bir uç kümüş akşa çıkardı. Yok, unutmamın, tülermin, getirigiz. 2-3 minut içinde isirek urus üsteli üstüne sıralgan kadar orakı kelip oturdu. Bir iki kese içkenden soň ol tamam meljirep oturgan jirinde yuklap da gitti. Abdülnasir bilen Gabdullin efendiler ise yukuga gitken isirek uruska ihtibar da etmezden uzara sileşe şey işülerinde buldular. Ya inim, kişe mina yazıp bergen yazıgız işini nişik özgertti, dedi Gabdullin. Eğer ul yazı bulmasa, Musa Salihovni uturuda gayipli almaslar, ul kutulup kalır idi. Demek, Musa efendini gayipli etken tüp delil, sizning şuşu yalgan yazıgız buldu. Siz bit ul kişini, uturu bulgan kişini ideydigiz. Aslında bu bizning zor günahımız. Sizning yalgan yazıgız arkasında Musa efendi nahaktan 10 yıllık katırgı hizmetine jiberileşek. Abdülnasir efendinin sözlerine karşı, "Bik yaxşı, barısı da benim faydaga" deyip cevap verdi. Yoksa yine bir iki aydan soň Ahmedi Bay'nın kızı bilen 100 000 akşası Musa Salihov milkine kuşaşak idi. Hazır ise ol baylık bir iki ay içinde benim milkime kuşaşak. Abdülnasir'nin bu sözlerinden soň Gabdullin nersedir uylanganday biraz vakit deşmi turdu. Anları, bilip bulmay, Ahmedi Bay özünün kızın belki sizge birmez dip koydu. Birir dip kabatladı Abdülnasir. Görürsüz, nişikkine birir ali. Hazır kumaşav yeterlik bir nindi de kirte kalmadı. Ahmedi Bay'nın güzel kızı Hadişe Tutaş bilen 100 000 soň akşası hiç şiksiz miniki bulur. Şey istel yanında şolay sileşe oturup, Abdülnasir efendi bilen Gabdullin ilerine saat birlerdegine kaytıp gittiler. Gizzetli kuşu, şeyhanedeki bu engemeden siz Gabdullin'in hüküm barışında hüküm reisine kursetken kagazının nindi kagaz buluğun indişet anlagansızdır. Eyye, şınında Abdülnasir bir koşan kışkarga bargan kişi tügül idi. Misafire hatın utirilgen kişini ol öz nomerinde bulup, eligi yazı da hükümden birgine gün ilik yazılgan idi. Abdülnasir'nin maksatı Musa efendini kişi uturuda gayiplettirip, Ahmedi Bay'nın kızın 100 000 soň akşası bilen birge özüne keleş itip alu idi. Indi Sargrad şeyhanesine orakı sırap kirgen isirek uruska kelsek, ol da gadi bir kişi tügül. Mağlumigiz Şamşı Gaspadin Şubin idi. Hem ol isirikte tügül idi. Yuklagan bolup kılansa da asılda yuklamida idi. Tatarşa anlı sileşe bilugine tügül, Tatarşa uqida yazada bilgen Gaspadin Şubin, özünün zirek aklı bilen şeyhanede Gabdullin hem Gabdinasir efendiler orasında bargan engemenin sirli mağnesine siz uquşlar kibik bik tiz düşündü. Gabdinasir efendi bilen Gabdullin çıgıp gitkenden soň bizning zirek akıllı şamşybyz Gaspadin Şubin de şeyhanede uzak turmadı. Arak için tiyişli akşany tülep, öz işinden bik kanagat kıyafette çıgıp gitti. To'g'izінші bölük. İkinci gün ertengi saat 11'lerde Ni'matullah efendinin iyinde Ahmedi Bay bilen i hujası şeytabının yanında söyleşip oturalar idi. Alar hazırgına Musa efendinin halin bilip qaytkanlar,
Musa әфәнде сырхаулап киткән икән. Шуңа күрә Әхмәди бай белән Нигъмәтулла әфәнденең кәефләре аеруча төшенке. Сүз саен «Я Аллаһ, астагфируллаһ» дип кабатлыйлар. Бер дә юкка һәлак булды. 10 ел каторга хезмәте бит. Ничек түзмәк кирәк дип уфтаналар иде. Шулай кайгырышып утырганда хезмәтче кирип, господин Андреев килде, рөхсәт бармы дип белдерде. Рөхсәт, кирсен диде үй хуҗасы. Ярты минуттан ишектә сезгә мәгълүм адвокат господин Андреевның узын гәүдәсе күренде. Сәламәтләрмесез? Әлхәмдүлиллә, Аллаһка шөкер диде Нигъмәтулла әфәнде һәм утырыр өчен кунакка өстәл янында урын күрсәтте. Андреев утырды. Бүлмәдә беразга гына тынлык урнашты. Сүзне беренче булып Әхмәди башлап җибәрде. Җинаят көнендә Муса әфәнде Габделнасирга бармаган булгач, кайда булгансың ул? Дип сорады ул господин Андреевтан. Сезгә адвокат кешегә Муса әфәнде бу турыда сер итеп сөйләгәндер бит? Дөрес, Муса әфәнде бу хакта миңа барлык серләрен сөйләде. Әмма сер итеп әйтелгәнне башка кешегә фаш итүне мин үзем өчен зур гаеп саныйм. Сезгә фақат шул кадәресен генә әйтә алам. Муса әфәнде үтерүче түгел. Гәрчә үтерүче буларак гаепләнсә дә. Я Хода, ни була инде бу? Кешене бер гаепсезгә каторга хезмәтенә озатсыннар имеш, дип куйды Нигъмәтулла әфәнде еларга җитешеп. Әхмәди байда күз төпләрен сыпырып алды. Бераз вакыт тын гына утырганнан соң Нигъмәтулла әфәнде господин Андреевтан: «Инде Муса әфәндегә ярдәм итәрдәй бер юлда юкмыни?» дип сорады. Нишләп булмасын? Бар андый юл, тик аның өчен күп акча кирәк, диде Андреев. Нигъмәтулла белән Әхмәди бай утырган җирләреннән дәррәү торып, өсте-өстенә сораулар яудырырга тотындылар. Нинди юл ул? Сөйлә тизрәк, сөйлә. Акча күпме кирәк булса да табарбыз. Әйе, акчадан торырлык булмас. Тизрәк сөйлә, нинди юл ул? Господин Андреев: «Юлы менә мондый», дип фикерен аңлата башлады. Әйткәнемчә, Муса әфәнде Зөләйханы үтерүче түгел. Димәк, безгә хәзер иң мөһиме чын үтерүчене табу. Чын үтерүче табылгач, Муса әфәнде дә каторга хезмәтеннән котылып, иреккә чыга дигән сүз. Ләкин бу эш өчен күп акча кирәк булыр. Акча бирергә разый булсагыз, мин Зөләйханы үтергән җинаятчыны эзләп табу өчен үз өстемә алам. Мин аны һич шиксез эзләп табачакмын. Әхмәди бай белән Нигъмәтулла әфәнде Зөләйханы үтергән чын җинаятчыны эзләп табарга күпме акча кирәк булса, шул кадәр акчаны господин Андреевка бирергә вәгъдә кылдылар. Андреев исә иртәге көннән үк бу эшкә ныклап керешәчәген белдерде һәм киткән вакытта Әхмәди бай белән Нигъмәтулла әфәндегә: «Сез бу хакта барып Муса әфәндегә дә сөйләгез һәм аңа миннән күп сәлам әйтегез. Борчылмасын, чын җинаятчы табылыр. Муса әфәнде, Аллаһы боерса, котылыр», диде. Господин Андреев Нигъмәтулла әфәнделәрдән чыгып киткәч, ярты сәгать эчендә суд тикшерүчесенең өенә барып керде. Бу әлеге сез укучыларга мәгълүм кеше, Зөләйха үтерелгән номерга тинтү ясаган суд тикшерүчесе иде. Суд тикшерүчесе белән әңгәмәсе вакытында Андреев әлбәттә инде алдагы көнне булган хөкемнең нәтиҗәсе турында сүз кузгатты һәм: «Муса Салиховны нахактан һәлак иттек, гөнаһысы сезгә төшәр», диде. Суд тикшерүчесе исә: «Суд гөнаһысы ни өчен миңа төшсен икән? Муса Салиховның каторга хезмәтенә хөкем ителүенә мин сәбәпче түгел ич», дип җавап кайтарды. Бәлки тулысы белән сәбәпче дә түгелсездер. Ләкин тикшерү вакытында хата юл белән китеп, Муса Салиховны җинаятчы итеп күрсәтә торган нәрсәләрнең һәммәсен сез тупладыгыз бит. Инде тырышлыгыгызның нәтиҗәсен күреп, бик тә шатлана торгансыздыр. Җинаяте булмаган кеше үтерүдә гаепләнеп каторга хезмәтенә китә. Гаҗәеп хәл, диде суд тикшерүчесе. Хөкем карары дөресме, юкмы, мин моңа сәбәпче түгел. Муса Салиховка бу эштә никадәр ярдәм итәргә теләсәм дә, мин булдыра алмыйм. Моның өчен минем дәлилләрем, көч-куәтем юк. Алай түгел. Ярдәм итәргә сезнең көч-куәтегез бар. Ничек инде алай?
көч-куәтем бар. Менә ничек ярдәм итәргә көч-куәтегез бар, дип кабатлады господин Андреев һәм суд тикшерүчесенә бая Әхмәди бай һәм Нигъмәтулла әфәнде белән булган әңгәмәне сөйләп бирде. Безгә чын үтерүчене эзләп табарга кирәк. Сез шул эш өчен безгә бик яхшы шымчы бирегез. Без исә чын җинаятьчене эзләп табарбыз. Чын җинаятьче табылгач, Муса Салиховны да азат итәрләр. Я, сез ни дисез? Ни дим? Яхшы фикер. Без кадәри хәл ярдәм итәргә тырышырбыз. Тик бу эштә шымчының бик зирәге кирәк булыр. Мин сезгә господин Шубинны тәкъдим итәм. Аңа бу эш яхшы ук таныш та. Бик яхшы, бик яхшы. Алайса бүген үк господин Шубинны безгә җибәрегез, дип господин Андреев саубуллаша башлагач, суд тикшерүчесе аны туктатып: Сабыр итегез, господин Шубин монда, минем өемдә. Күрергә теләсәгез, ул хәзер керер, диде дә шундук бүлмәдән чыгып та китте. Бераздан ул господин Шубинны ияртеп, яңадан господин Андреев янына килеп керде. Суд тикшерүчесе Шубинга карап: Менә господин адвокат әйтә, Зөләйханы үтерүче Муса Салихов түгел, ди. Чын җинаятьчене эзләп табарга теләк белдерә. Чын җинаятьче табылгач, әлбәттә, Муса Салихов азат булачак. Сез шул чын җинаятьчене эзләшергә ризамы? Диде. Баш өсте. Бик ризамын. Эзләшербез. Йөзгә кара килмәс дип уйлыйм. Җинаятьчене эзләп табарбыз. Миңа инде үтерүченең кем икәне дә мәгълүм. Муса Салихов бичара үтерүдә гаепләнеп хөкем ителсә дә, ул үтерүче түгел. Господин Шубин авызыннан мондый сүзләрне ишеткәч, суд тикшерүчесе белән адвокат гаҗәпләнеп икесе бер юлы: Алайса, кем соң Зөләйханы үтерүче? Кем? Тизрәк сөйлә, дип кычкырып җибәрделәр. Зөләйханы үтерүче Габденасир Хәбибуллин, башка кеше түгел, дип җавап бирде Шубин. Суд тикшерүчесе белән адвокат ни дияргә дә белмичә, аптырашка калып, бер кадәр вакыт дәшми тордылар. Аннары господин Шубиннан: Зөләйханы үтерүче Габделнасир Хәбибуллин икәнен сез каян белдегез? Дип сорадылар. Господин Шубин хөкем тамамлаган кичне Сарград шәйханәсендә булган вакыйгаларны сөйләп бирде. Бүгенге әңгәмәдән соң адвокат белән Шымчы Шубин әлеге эшне ахыргача тикшерү хәстәренә керештеләр. Карап карыйк, ни булыр? Унынчы бүлек. Муса әфәнденең авырып китүен язган идек. Авыру көннән-көн көчәя барганлыктан, Муса әфәндене төрмә камерасыннан төрмә шифаханәсенә күчерделәр. Шулай ук кайгы-хәсрәттән Хәдичә туташта да күкрәк авыруы башланган иде. Улуг табиб докторларның киңәше буенча, аның авыруына дава Самара губернасына барып, кыргыз кымызы эчү иде. Әхмәди бай әлеге табибларның киңәшен тотып, җәйне кымыз эчеп уздыру өчен Самара шәһәреннән 5-6 гына чакрым җирдә аренда хакы түләү шарты белән дача яллаган һәм озакламый бөтен өй җәмәгате гаиләсе белән шунда китәчәк иде. Әхмәди бай Самарага киткәндә господин Андреев төрмәдәге Муса әфәнденең сырхавы һәм тикшерү эшләре барышы турында Әхмәди байга атна сайын 2 тапкыр хат аша хәбәр җибәреп торырга вәгъдә бирде. Көннәр гадәттәгечә уза. Тикшерүче затларның эшләрендә дә артык диккатьлеккә лаек яңалыклар юк иде. Господин Шубин әвәлгечә Зөләйханы үтерүче Габделнасир дип гоман кыла иде. Шул сәбәпле Шубинның киңәше буенча Габделнасирның җинаятен төгәл ачыклау өчен
Мәгълүмебез Шымчы Иванов ayına 10 сум көмеш хак белән мөсафирләргә хезмәт күрсәтүче Лаки Хадим сыйфатында Габдуллин номерларына эшкә урнашты. Господин Шубин кебек дәрәҗәдә булмаса да, господин Иванов та зирәк шымчылардан иде. Габделнасир әфәнди исә көннәрен Хәдичә туташ турында уйлап уздырды. Ул хәтта Хәдичә туташны үзенә кәләшлеккә сорап, Әхмәди байга хат язарга да теләгән иде. Тик җөрьәт итмәде. Яучы башкада җибәрмәкче булды, ахырда аны да мәхкүл күрмәде. Ниһаять уйлана торгач, Самарага үземә барырга кирәк дигән ныклы фикергә килде. Анда үзе барса, аның Әхмәди байга еш-еш кунак булып йөрү мөмкинлеге туачак. Шунда, бәлкем, эшләрнең җаена карап, ул Хәдичә туташ мәсьәләсендә хәл итә алыр. Шул фикергә туктап, Габделнасир әфәнде юлга кирәкле нәрсәләр алып, кич сәгать 7ләрдә үзенең номерына кайтты. Чәй эчмәкче булып, хезмәтче Хәдимнән самовар сорады. Хезмәтче исә мәгълүмебез Шымчы Иванов иде. 5-10 минут эчендә кайнап торган самовар Габделнасир әфәнденең өстәленә килеп утырды. Хезмәтче Иванов мусафирханәдә торучылар белән, бигрәк тә Габделнасир әфәнде белән инде танышып, якынайып өлгергән иде. Самовар өстәлгә менеп утыргач, Габделнасир әфәнде хезмәтчегә карап, «Василий, мин иртәгә сездән китәмен», диде. «Кая алай китәсез, әфәндем?» «Самарага, кымыз ишәргә китәм». «Кымыз ишәргә?» дип гаҗәпләнеп кабатлады хезмәтче. «Сезгә кымыз ишү нигә кирәк? Сез авыру түгел ич?» Габделнасир әфәнде елмаеп куйды. «Әйе, мин авыру түгел. Шулай булса да, һәр елны кымыз ишәм. Башка елларны монда Казанда гына ишәдер идем. Инде менә бу ел Самар ягына барырга булдым». Шымчы Хадим берәр минут дәшми уйланып торды. Аннары, «Бик күп эш, хәерле сәфәрләр булсын. Тик минем сезгә бер үтенечем бар иде», диде. «Нинди үтенеч ул? Әйтегез». Хезмәтче яна бераз дәшми торгач, «Юк, үтенечемне сез кабул итмәссез», дип куйды. «Нишләп? Мөмкин булса, кабул итәрбез. Нинди үтенеч? Әйдә, сөйләгез». «Хәер, кабул итмәс булсагыз да, әйтим алайса», диде хезмәтче Габделнасир әфәндегә үзенең үтенечен аңлатырга кереште. «Хикмәт шунда, миндә бераз күкрәк хастасы бар. Мине дә Самарага алып бара алмассызмы диюем. Шунда бергә мин дә кымыз ишәр идем. Бәлки, файдасы тияр иде. Алып барсагыз, мин сезгә бөтенләй түләүсез хезмәт итәр идем. Ашатып ишертеп торсагыз, аннары үзегез кайтканда мине дә Казанга алып кайтсагыз, шул җитә». Габделнасир әфәнде хезмәтченең сүзен тыңлап бетерер-бетермәс үк, аны-моны уйламыйча, «Бик яхшы, дип шундук риза булды. «Алып барырмын, миңа барыбер хезмәтче кирәк ич. Бик яхшы, сезне алып барырмын. Сез белгән кеше, монда күпме хак аласыз?» «Монда хакым ярыйсы гына 10 сум көмеш аламын». «Бик яхшы, мин сезгә айлык хак 15 сум көмеш түләрмен», диде Габделнасир. «Минем белән бергә китәрсез. Әйберләрегезне җыйнагыз, иртәгә сәфәр чыгабыз». «Иртәгә кай вакытларда кузгалырбыз икән?» дип сорады хезмәтче. «Иртәгә сәгать 11дә», дип җавап бирде Габделнасир әфәнде. Хезмәтче Хәдим, «Минем монда бераз эшлисе эшем бар иде дә, нишләмәк кирәк?» дип уфтанып куйды. «Нинди эш ул?» «Алай артык зур эш түгел. Тегүчегә итек тиктерергә биргән идем». «Яхшы, син алайса 1-2 көнгә монда Казанда кал, соңыннан килерсең», диде Габделнасир. Хезмәтче елмая төшеп, «Алай бигрәк тә яхшы булыр иде дә, тик мин сезне Самарада ничек табармын соң?» дип шөбһәсен белдерде. «Мин Самарада Гранд Отель мусафирханәсендә булырмын», диде Габделнасир әфәнде. Хезмәтче бик шатланып, «Бик яхшы, Алла разый булсын», дип бүлмәдән чыгар өчен ишеккә таба юнәлде. Әмма Габделнасир әфәнде бераз елмая төшеп, аны юлыннан туктатты. «Сабыр ит инде, инде син минем Хәдимем булдың. Димәк, сине карау тәрбияләүдә минем өстә», дип хезмәтчене табын янына чәй эчәргә чакырды. Шулай сөйләшә чәйне тамам иткәч, Хәдим Иванов тизлек белән Шубинның өенә барып, аңа бөтен булган хәлне түкми-чәчми сөйләп бирде.
Господин Шубин ялган хезмәтче Ивановның кыйссасын тыңлап бетергәч, тырышуыбыз бәлки бушка китмәс дип, хезмәтченең Самарага сәяхәтен хуплап каршы алды. Иванов үзенең хадимлек вазифаларын үтәү өчен мөсафирханәгә кайтып киткәч, господин Шубин үз нәүбәтендә Ивановтан ишеткәннәрен шул ук көнне господин Андреевка ирештерде. Икенче көнне иртәнге сәгать 9-да господин Шубин бер таҗир сәүдәгәр кыяфәтенә кереп, Габдуллин номерларына килде. Ул гомумән тикшерү эшләрендә шымчылык итү өчен һәр төрле кыяфәткә керергә оста һәм бу юлы сәүдәгәр булып кыланырга карар иткән иде. Господин Шубин мөсафирханәгә килеп кергәч тә, номерлар хуҗасы Габдуллиннан «Буш бүлмәгез бармы?» дип сорады. «Әлегә буш бүлмә юк, ләкин 1-2 сәгатьтән бер бүлмә бушаячак», дип җавап бирде Габдуллин. «Бик яхшы, зарар юк, мин сабыр итәрмен, ләкин бүлмәне хәзердән үк карарга булмасмы? Миңа яхшырак номер кирәк, чөнки Казанда 1-2 ай чамасы торырга исәбем, бәлки әле артыграк та торырмын». «Алайса, бераз гына сабыр итегез», диде мөсафирхана хуҗасы һәм йортның икенче катына менеп, Габделнасир әфәнде торган номерга юнәлде. Номер хуҗасы үзендә иде. Габдуллин аңа: «Газизем Габделнасир әфәнде, бер мөсафир килде, номер таләп итә», дип йомышын аңлатырга кереште. «Башка номерлар буш түгел, һәр кайсында мөсафирләр яши. Сез бүген китәсез. Мөмкин булса, сезгә хафа булмаса, әлеге мөсафиргә сезнең номерны күрсәтергә ярамасмы?» «Ярый, керсен, күрсәтегез», диде Габделнасир. 1 минут үтмәгәндер, Габдуллин ялган сәүдәгәрне ияртеп, яңадан Габделнасир әфәнде номерына килеп керде. Хуҗа кеше үзе кәнәфигә җәелеп утырган иде. Кәнәфи янында аның яңа хезмәтчесе Шымчы Иванов хуҗа өйрәткәләп тәртип белән чемоданга юл кирәк-яракларын тутыра иде. Артык торышудан аның маңгаена хәтта тир бәреп чыккан иде. Ялган сәүдәгәр номерга кергәч Габделнасирга карап: «Хөрмәтле әфәнде, борчыганым өчен гафу итегез инде», диде. Зарар юк», дип җавап бирде Габделнасир әфәнде һәм билгесез сәүдәгәргә утырырга урындык күрсәтте. «Рәхмәт», диде ялган сәүдәгәр күрсәтелгән урынга утырып. Господин Иванов белән господин Шубин бер-берсен әлбәттә таныдылар. Ялган сәүдәгәребез номер өчен җентекләп карашы белән күздән кичергәч, Габдуллинга таба борылып: «Әйе, номер үзе дә, өстәл, урынды, кәнәфи, көзге кебек җиһазлары һәммәсе дә бик яхшы икән», дип мактап куйды. Габдуллин исә: «Номердагы бар җиһаз да минеке түгел, аларның кайберләренә мөсафир үзе Габделнасир әфәнде хуҗа», диде. «Әгәр дә җиһазларның барсында кирәк дисәгез, мин үземнекеләрен сезгә сатып калдыра алам», дип сүзгә катнашты Габделнасир әфәнде. «Бик яхшы булыр иде», диде ялган сәүдәгәр шатлануын белдереп. Һәм алар вакытны сузмастан, шундук һәр әйбернең хакын сораша-белешә, үзара исәп-хисап ясашырга керештеләр. Шул исәп-хисап барышында Шымчы господин Шубинның утлы күзләре бүлмә буенча йөреп, анда булган һәр нәрсәне, бигрәк тә өстәл өстендәге кәгазьләрне диккать белән җентекли иде. Шул чак аның күзләре өстәл өстендә яткан револьверны шәйләп алды. Ул урыныннан торды да өстәл янына килде һәм сабы алтын-көмеш белән бизәлгән револьверны кулына алып: «Нинди гүзәл, зиннәтле револьвер! Моны да сатып алам, хисап кәгазенә хакын языгыз», диде. «Юк, револьверны сатмыйм, үземә кирәк», диде Габделнасир. Аның тавышында ачулы бер ахаң ишетелеп китте. Господин Шубин револьверны учында әйләндергәләп караган булып, бүлмәдәге кешеләргә сиздермичә генә кесәсеннән балавыз кисәге чыгарды да, әлеге револьвер көпшәсенең өчен балавызга тидереп, тишекнең зурлыгын, биеклеген үлчәп алды. Аннары револьверны өстәл өстенә кире куеп һәм Габделнасир әфәндедән килешеп алган әйберләр өчен тиешле акчаны түләп, номердан чыкты. Ул туп-туры Андреев янына юнәлде. Аңа номердагы булган хәлләрне сөйләде һәм ахырда: «Габделнасир әфәнденең өстәл өстендә Зөләйханың үлеменә сәбәп булган револьверны күрдем», диде. «Аның нәкъ шул револьвер икәнлеген каян беләсез?
Belki Züleyxanın ölümü bütünlüğü ikinci revolverdan bulgandır, dip şübhasını bildirdi Andreyev. Min Züleyxanın naq şul revolverdan ötürülüğünde hiç de şiklenmeyim dip cevap verdi господин Şubin. Çünkü Züleyxanın gümrün üzgen pulunun kişkineligi, ul pulu şıkkan revolver kıpşasının da şundi kişkine tişikli boluğun talep ete. Abdülnasir üsteli üstünde yatkan revolver naq şundi nişke kıpşalı idi. Mine onun kıpşasının ulşemi. Şolay dip господин Şubin kisesinden tigi balavuz kisegin çıgarıp Andreyev'e kursattı. Господин Andreyev balavuzdan uyulup kalgan izni dikkat bilen tekşirip qarab bitirgeç, balavuzni Şubinga kiri qaytarıp birdi de, şokti gajaplanuli tavuş bilen, şınnan da, Züleyxanın gümrün üzgen pulada naq şuşundy zorlukta idi, dedi. Господин Şubin üz iğne koytkaç, şimadanına tizgine ul bu eybirlerin tiyep, orun jirlerin alıp at bilen Gabdullin misafirhanesine yol tuttu. Anı misafirhane işigi tübünde nomer hadimi hizmetlerin başkarışı Şamşı Ivanov karşı aldı. Ul üzüne bir tırışlık kursetip, tirlep pişip, orbadan eybirlerini boşattı hem ikinci katka Abdülnasir Efendi'den boşagan bölmege taşırga kirişti. Yalğan hizmetçi soňgy eýberlerini jilkesine koterip, yalğan söwdeger bilen basqyçtan minip barganda, tegisi aňardan "Abdülnasir Efendi elle kitip de ulgurdimi?" diýip sorady. "Häzirgine kitdi" diýip jogap berdi yalğan hizmetçi. "Musafirhana hujasy üzündemiň?" "Ul da kitip bardy, Abdülnasir Efendini uzatyrga." Şolay süýleşe olar nomerga kirdiler. Ivanov eýberlerini jilkesinden idenge düşürdi de, "Siz kilgenge kadar nomer işin jimi tozartmy turdum" dedi. "Bek ýaxşy etkensiň. Işikni ýabyp bikle" dedi Şubin. Nomer işi işke yaraksız nerseler onda mında yırtkalap bügerlep taşlangan kagazlar bilen tolu idi. Господин Ivanov işikni biklegeç, господин Şubin indi işke kirişik diýip buyurdy. Alar oşukmyşagyna bir-birsine süzleşmesden idendegi kagazlaryny birem qary tikşire başladylar. Yartı saat çaması wagt uzgaç, nihayet Ivanov, "Bu kagazlardan bizge yararday nerse görünmezdir ahyrysy" diýip uftanıp goýdy. "Bir nerse de tapmadyňmy" diýip sorady господин Şubin. "Ýok şol, bir nerse de tapmadym. Min mine işke yarakly bir kagaz tapdym şekilli" diýdi господин Şubin gulundagy kişik bir kagaz kisegin silkip kursatdy. "Hatyn kız kulu bilen yazılgan nerse. Alaýgyna da tügül, yazıwy merhume Züleyxanyň yazıwyna bek okşy." Господин Şubin gulundagy kagazyny üstel üstüne goýdy. Ivanov da üstel ýanyna kelip, tabyldyk kagazyny qararga kirişdi. Bu yarım yırtık kagaz kisege bulup, andagy yazıw da tulu jümle tügül, bir niçe süzden gine gybarat idi. Süzler Rusça yazılıp, alarynyň tatarçasy bulaydy. Kırım, Bakşasaray, Salaşykda Süleyman Mirza hatyny. Yazıwny kat birgelep okup çykkaç, господин Şubin üzünçe anlatma berip, Bakşasaray şäher ismi, Salaşyk awul ismi, Süleyman Mirza hatyny diýeni "Göresin merhume Züleyxanyň enisi bulurga tiýiş" diýdi. "Bizge bu kagazdan köp nerse maglum boluwy ihtimal." Yartı saat ötkenden soň indi sud tekşirişçisiniň iýinde iş kişi huja üzi господин Şubin hem advokat господин Andreyev eligi tabyldyk kagaz turunda engeme kırıp oturalar idi. Kagazdagi yazıwynyň Züleyxa kolu bilen yazılgan boluwy bir kimde de şik şüphe uyatmady. Çünki olarynyň işçisi de merhumanyň kul yazıwyny ýakşy tanylar idi. Emma kagaznyň Abdülnasir Efendi bölmesine ni rewişli barıp ilegu meselesi olarynyň her qaysyn tiren uyga kaldyrdy. Ahyrda господин Şubin, "Bu meseleni bulaygyna hal etүү kıyın. Munyň üçin hiç şiksiz Bakşa saraýynyň üzüne barıp gaýtoo kirek" diýip netije ýasady. Tekşirişçi bilen advokat Andreyev da türlüçe ulaşgandan soň господин Şubinniň bu fikri bilen kilişirge mejbur boldylar.
Шул сөйләшүдән соң бер атна үткәч, господин Шубин Габделнасир әфәндедән түләп алып калган бүлмә җиһазларын мөсафирхана хуҗасы Габдуллинга арзан бәһагә генә сатып һәм юл чыгымнары өчен кирәкле акчаны Нигъмәтулла әфәндедән алып, әлеге эш белән Бакчасарай шәһәренә чыгып китте. Шулай ук Габделнасир әфәнденең яшь хәдимә Шымчы господин Иванов та үз өстенә алган хезмәтчелек вазифаларын үтәү өчен вәгъдә буенча Самара шәһәренә юл алды. Хәерле сәфәрләр булсын үзләренә. Унберенче бүлек. Габделнасир әфәнде Самарага барып җитү белән Гранд Отель мөсафирханәсендә бер бүлмә алып, кымыз эчүне башлап та җибәрде. Бираздан Хадим Иванов та килеп җитте һәм кымыз эчү белән бергә Габделнасирга хезмәт күрсәтү вазифасына кереште. Аның шымчылыгы хакында беркем дә бер нәрсә дә белми иде. Габделнасир әфәнде ара-тирә Әхмәди бай дачасына кунакка барып йөрде. Анда булганда ул Казан хәлләре Муса әфәнде турында сүз кузгатмаска тырыша иде. Шулай Әхмәди бай дачасында булган мәҗлесләрнең берсендә хуҗа кеше Габделнасир әфәндегә "Минем сезгә бер соравым бар" дип мөрәҗәгать итте. Тик зинһар, турысын әйтегез. Соравым шул. Мөсафирә Зөләйха үтерелгән төндә Муса әфәнде сезнең номерыгызда булмагач, кайда булгансың ул? Муса әфәнде ул кичне мәрхүмә Зөләйха номерында иде дип үзеп кистереп җавап бирде Габделнасир әфәнде. Әхмәди бай Габделнасир әфәндедән мондый җавапны ишеткәч, тирән гаҗәпләнү белән Муса әфәнде чит ят хатын бүлмәсенә төн вакытында ничек барып керсен икән дип сорады. Шуннан соң Габделнасир әфәнде үзеннән дә ялганнар кушып Зөләйханың нинди кыз икәнлеген, аның Муса әфәнде белән кайда ничек танышуларын, араларында нинди мөнәсәбәтләр булуын тәфсилләп сөйләп бирде. Алай булгач, кызны үтерүче кем соң дип тагын сорады Әхмәди бай. Бу соравыгызга туры җавап бирергә минем кудрәтем юк, диде Габделнасир әфәнде. Габделнасир әфәнденең сөйләгәннәре Әхмәди байны шактый борчуга салды. Ул төрлечә юрап карады. Хәтта Муса әфәндене чынлап торып гаепле микән дигән шөбһәле уйларга да батты. Көннәр шулай гадәтчә үтә торды. Әхмәди байга Казаннан адвокат господин Андреев белән Нигъмәтулла әфәндедән хат хәбәр әле һаман килгәне юк иде. Муса әфәнденең хәл-әхваленнән аңа бер нәрсә дә мәгълүм түгел иде. Тик бер килешендә Габделнасир әфәнде генә аңа "Муса әфәнде акылдан язган имеш" дип әйтеп куйды. "Аны син каян ишеттең?" дип сорады Әхмәди бай. "Казанлы бер мөселман сөйләде", диде Габделнасир әфәнде. Бу әлбәттә үзенә бер хәбәр иде. Хәбәр исә билгеле булганча я дөрес, я ялган була. Май аеның аяз бер көнендә Әхмәди бай үзенең дачасына кунак булып килгән Габделнасир әфәнде белән икәүдән-икәү чәй эчеп утыра иде. Шул чәй табыны янындагы әңгәмә вакытында Габделнасир әфәнде җаен туры китереп, үзенең төп максаты булган Хәдичә туташ хакында сүз кузгатты һәм Әхмәди байдан кызны үзенә кәләшлеккә бирүен сорады. Әхмәди байга Габделнасир әфәнденең бу тәкъдиме артык көтелмәгән нәрсә булып тоелмады. Дөрес, аның кызы Муса әфәндегә ярешелгән иде, ләкин хәзер хәл үзгәрде. Муса әфәнде үтерүче булып чыкты. Ул каторга хезмәтенә азатлашак. Габделнасир әфәндедән башка яхшы, күңелгә хуш килерлек бүтән кеше күренми. Шул рәвешчә фикер йөртеп Әхмәди бай кызы Хәдичә туташны 100 мең сум көмеш акчасы белән Габделнасир әфәндегә кәләшлеккә бирергә күңеленнән разый булды һәм егетнең ният теләгенә "Җәмәгатем белән киңәш табыш итеп, безгә кабат килүегездә катгый карарымны әйтермен" дип җавап бирде.
Габделнасир әфәнде табигый бик канәгать булып, инде 100 мең сум көмеш минем кесәдә булыр дип шатланып, мәҗлес тәмамлануга дачадан үзенең мөсафирханәдәге бүлмәсенә кайтып китте. Әхмәди бай исә Габделнасир әфәнде киткәч, хатыны белән киңәш табыш итеп, Хәдичә туташны 100 мең сум көмеш акчасы белән Габделнасир әфәндегә кәләшлеккә бирергә риза икәнлеген күңеленә беркетеп куйды. Хәдичә туташка килсәк, аның уенда иртә дә, кич тә фәкать Муса әфәнде иде. Бу кадәр озак ни өчен хаты килми икән дип уфтана иде ул. Менә шундый уйлар белән яшәгәндә ул әнисе авызыннан үзенең Габделнасир әфәндегә кәләшлеккә бирәчәкләрен ишетте. Аны хәсрәт биләп алды. Хәсрәт көннән-көн арта, тирәнәя бара иде. Ул төрле уйларга батты. Ләкин нәрсә генә уйласа да, ни кылсын? Ата-ана теләгенә каршы барасыңмыни? Габделнасир әфәнде киресенчә, Хәдичә туташны үзенә бирергә риза булулары турындагы Әхмәди байның катгый карарын ишетеп, иксез-чиксез шатлык хисе кичерде. Ни өчен шатланмасын ди? Ниһаять, морадына иреште. 100 мең сум көмеш акча белән гүзәл кыз ала. Тагын 15-20 көннән Самар шәһәрендә аларның никах мәҗлесе булырга тиеш. Тик менә үч иткәндәй, кулында туй мәҗлесе ясарга җитәрлек акчасы гына юк. Нишләргә? Туй мәҗлесенә, мәһәргә бүләкләр алырга шактый күп акча кирәк. Габделнасир әфәнде Казаннан, Габдуллиннан туй чыгымнары өчен акча сорап хат язды. Хатны Шәмшә Хадим Ивановка биреп, Казанга Габдуллинга юллады. Хат түбәндәгечә язылган иде. Газиз дустым Габдуллин әфәнделәренә әссәламу алейкум. Бу хатны язган вакытыбызда без сау-сәламәт булып, эшләребез дә тәмам яхшырды. Әхмәди бай Хәдичә туташны 100 мең сум көмеш акчасы белән миңа кәләш итеп бирергә риза булды. Туй чыгымнары өчен акча кирәк. Бу хатны тапшыручы белән сезгә 10 мең сумлык вексель җибәрәм. Миңа 5 мең сум көмеш акча җибәрегез. Никах мәҗлесенә чакырып, махсус телеграммын сугармын. Килерсез. Язылды майның 27 көнендә. Мәгълүмегез Габделнасир. Господин Шубинның Казаннан Бакчасарай шәһәренә китүен язган идек. Ул Бакчасарайга килеп җитеп, андагы иң яхшы мөсафирханәләрдән Госман кахваханәсенә төшеп бер бүлмә алды. Икенче көнне иртән кахвахана хезмәтчесе Яхуд Энгел господин Шубинга чәй китерде. Шубин хезмәтче белән сүз башлап аңардан: "Газизем, әйтче, Салашык авылы моннан Бакчасарайдан еракмы?" дип сорады. Энгел аңа: "Юк, ерак түгел. 1-2 чакрымнан артык булмас" дип җавап бирде. Аннары Салашык сезгә нигә кирәк? Анда әллә берәр күрәсе кешегез бармы дип истәде. Господин Шубин беравык дәшмичә уйланып торгач: "Салашыктагы Сөләйман мырзаны беләсезме?" дип янә Энгелдән сорады. "Әйе, Сөләйман мырзаны белә идем", диде хезмәтче. Сөләйман мырза моннан 4-5 айлар элек вафат булды. Салашыкта хәзер аның җәмәгате Гайшә ханым яши. Мин Гайшә ханымны да яхшы беләмен. Господин Шубин хезмәтче белән сүзне артык узайтып тормыйча, үзенең Салашыкка барырга нияте барлыгын белдерде һәм: "Миңа Салашыкка барыр өчен хәзер үк җигүле ат хәзерләгез" дип боерды. "Яхшы", диде Ингел һәм Шубинның боерыгын үтәргә чыгып китте. Берникадәр вакыттан соң ул яңадан бүлмәгә кереп, атларның әзер булуын хәбәр итте. Яна ярым сәгатьтән соң господин Шубин инде Салашыкта Сөләйман мырза хатыны Гайшә ханымның өендә иде. Гыйззәтле укучы,
Кырымдагы ислам җәмәгатенең урыс телен начар белүе Кырымда булган кешеләргә сәер түгел. Ләкин Гайша ханым урыс телендә иркен сөйләшә генә түгел, урысча укырга язарга да оста иде. Шуңа күрә ул таныш түгел кешене шундук: "Сез кем буласыз? Кайсы җирдән? Монда нинди йомыш белән килдегез?" кебек сораулар белән каршы алды. "Мин Казаннан бер сәүдәгәр буламын. Сезгә зур бер эш белән килдем", дип җавап бирде Шубин һәм йомышын аңлата башлады. Моннан берничә ай элек Казан шәһәрендә бер хатынны үтерделәр. Менә шул эшне тикшерү вакытында ни хикмәттер сезнең исемегез теркәлгән бер язу кәгазь табылды. Гайша ханым билгесез бер Казан кешесеннән мондый сүз ишетеп, гаҗәпләнү катыш хәвефле тавыш белән: "Үтерү кебек эшләрдә минем исемнең нинди катнашы булыр икән? Минем гомеремдә бер тапкыр да Казанга барганым юк. Үтерелүче хатын нинди кеше, исеме ничек?" дип Шубинның сүзен бүлдерде. Үтерелгән хатынның исеме Зөләйха, үзе гаҗәеп тә гүзәл сылу хатын булган, диде господин Шубин. Шубинның бу соңгы җавабы Гайша ханымга шулкадәр тәэсир итте ки, аның йөзе үлек йөзедәй бердән агарып китте. Ул тетрәнүле тавыш белән: "Зөләйха, Зөләйха, Зөләйха" дип берничә тапкыр кабатлады да: "Зөләйха, ул минем кызым" дип үкси-үкси еларга тотынды. Господин Шубин мәрхүмә Зөләйханың әнкәсен юатырдай чара таба алмыйча тәмам югалып калды. Ни кылырга, ни сөйләргә дә белмәде. Гайша ханым исә үксүдән бераз туктап, күзеннән яшьләрен сөртте дә: "Әйе, Зөләйха, мәрхүмә Зөләйха минем кызым ул. Ләкин сез хата сөйлисез. Зөләйхамны үтермәделәр. Зөләйха револьвердан үзен атып үтерде" дип тагын елый башлады. "Гайша ханым, мин хата сөйләмим. Мәрхүмә Зөләйханы үтерүче кеше инде тотылып, җинаяте өчен округ суды тарафыннан 10 елга каторга хезмәтенә хөкем ителде", диде господин Шубин. "Округ суды ялгышкан", дип аның сүзен бүлде Гайша ханым. 10 еллык каторга хезмәтенә бөтенләй гаепсез кешене хөкем иткәннәр. Минем кызымның фаҗигале үлемендә беркем дә гаепле түгел. Минем кызымның үләр алдыннан миңа язып җибәргән хаты бар. Анда ул үз-үземне атып үтерәм дип ап-ачык язган." Шулай дип, Гайша ханым тагын да катырак үкси башлады. Хәер, хатын-кызның күп елавы гадәти нәрсә. Господин Шубин Гайша ханымның авызыннан башына һич тә килеп карамаган мондый хәбәрне ишеткәч, тырышлыгым бушка китмәде дип ишеннән сөенеп куйды. Бер минут тынып торганнан соң ул Гайша ханымга карап: "Кызыгыз үләр алдыннан сезгә язып җибәргән ул хатны күрергә мөмкин булмасмы?" дип сорады. Гайша ханым урыныннан торып, язу өстәле янына барды да, өстәл тартмасыннан бер конверт чыгарып, аны господин Шубинның кулына китереп тоттырды. Шубин хатны ачып, хатта язылганны тирән бер тетрәнү, гаҗәпләнү белән берничә кат күзеннән кичерде. "Гыйззәтле кушым, мәрхүмә Зөләйханың мөселманча, татарча укый яза белмәвен беренче бапта әйткән идек. Аның соңгы хаты да урысча язылган иде. Хатның тәрҗемәсе булай: Әнкәем, йөрәк бәгърем, мин сез җәнабе галиләрегез алдында җинаятлемен. Мөхәббәтле әткәемнең дөнья куюыннан булай да җәрәхәтле күңелегезгә минем сезне ташлап качып китүем аеруча зур зәһәр булгандыр. Инде менә бер ай үтте сезне ташлап качып китүемә. Әмма кай җиргә, ни сәбәптән качып китүем турында мин сезгә хат аша хәбәр итмәдем. Минем сез газизләргә моңарчы хат язмавым минем тарафтан олуг гаептер. Инде шәфкатьле әнкәем,
хәл әхвалымны баян итеп сезләргә хат язарга мәҗбүрмен. Сөекле әнкәем, үткән елны мәрхүм әткәемнең күзләре авырган вакытта Петербургка барып, татар ресторанында мөсафир булып торган чагыбызда безнең номер белән күрше номерда бер Казанлы яшь егет мине үзенә хәләл җефетлеккә сораган иде. Мәрхүм әткәем һәм сез сөекле әнкәем Муса әфәндене яхшы белмәвегез аркасында мине Муса әфәндегә хатынлыкка бирергә риза булмадыгыз. Инде михрибанлы әнкәем, Муса әфәндене хәтерегезгә төшердегезме? Бераз уйлап баксагыз, хәтерегезгә төшәр. Мин сезнең гөнаһлы кызыгыз Зөләйха Муса әфәндегә гашыйк булуым аркасында сезнең рөхсәтләрегездән башка Муса әфәндегә кияүгә чыгу нияте белән Казан шәһәренә килдем. Сезнең рөхсәтләрегездән башка качып китүем сәбәпле минем Казанга сәфәрем дә хәерле булмады. Мәхшукым Муса әфәнде Казанлы бер бай кешенең кызын 100 000 сум көмеш акчасы белән үзенә хәләл җефетлеккә алырга йөргәнлектән миңа өйләнүдән баш тартты. Ярым сәгать элек кенә Муса әфәнде минем номеримда булып китте. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә Муса әфәнденең һәм кәләше Хәдичә туташның гомерләрен озын кылып, мәхәббәтләрен көннән-көн артык әйләсен. Мин инде ни кылыйм? Бакча сарайга кайтып, сезнең күзегезгә күренергә намусым кушмый. Мәгъшукым Муса әфәндедән аерылу газабын кичерергә дә сабыр көчем калмады. Ни кылыйм? Хәерле булырдай бер нәрсә кылырга да куәтем юк. Инде мин үз-үземне револьвердан атып үтерәмен. Һич тә уй-фикер кылынмаган гаҗәеп эш. Шундый яшь килеш кыз вакытымда үз-үземә кул саламын. Яна бер сәгатьтән соң мин, кызыгыз Зөләйха, дөньядан үтеп, мәет үле булырмын. Дөньяның рәхәтләре миннән калыр. Сез дә, әнкәем, бу юлларны укыганда җинаятьле кызыгызны шәфкать белән искә төшереп, әлбәттә йыгыларсыз. Хәзер мин номерның кичек бүлмәсендәмен. Кулымда револьвер. Ул шушы сәгатьтә мине дөньядан алып китәчәк. Шәфкатьле әнкәем, әгәр дә сез хәзер бу номерда минем янымда булсагыз иде, мин бәлкем үз-үземә кул салмыйча, әвәлгечә дөньяда торып калыр идем. Ниләр кылыйм соң? Син дә, сөекле әнкәем, минем янымда юк. Гөнаһларым өчен минем хөкемем тамам. Үз-үземә кул саламын. Сез бу хатны укыганда мин кабер ичендә булырмын. Газиз әнкәем, сезләргә бер үтенечем бар. Үтенечемне кире какмагыз. Үтенечем шул. Җинаятләремне гафу итеп, бәддуга кылмыйча, хәер дугалар белән искә алыгыз. Минем игелекле эшләрем юк. Мин сезнең дугаларыгызга мохтаҗмын. Миңа булган хокукларыгыздан ваз кичеп, миннән разый булып яшәгез. Сезләргә Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә сәламәтлек биреп, ахыр көннәрегезне матур, ямьле әйләсен. Сөекле әнкәем, әлбәттә бу минем хатым сезнең күңелегезгә тирән җәрәхәт ясар. Сезне бетмәс кайгыга салыр. Бәхил булыгыз. Бу хат минем тарафтан соңгы җинаятемдер. Моннан соң мин сезне, әнкәем, язмаларым белән дә, телем белән дә, һич бер төрле юл белән дә рәнҗетмәм. Үз-үземне үтерәмен диеп, номеримда да язу калдырамын. Бәхил булыгыз. Җинаятле кызыгыз Зөләйха. Господин Шубин хатны конвертты эченә салып, өстәл өстенә куйды. Гайша ханым конвертны алып, әвәлге урынына өстәл тартмасына яшерә башлагач, Шубин: "Бу хатны миңа бирмәссез микән?" дип сорады. "Бу хатны мин кабергәчә үз янымда саклаячакмын", диде Гайша ханым. Шулай да күп хәзерләр кылып, хатны бер ай эчендә Казаннан почта белән кире кайтарырга вәгъдә иткәч, Гайша ханым кызының соңгы истәлеген
Шубинга биреп җибәрергә риза булды. Минем кызым аркасында гаепсез кеше каторга хезмәтләренә озатылмасын, котыла күрсен, диде ул хатны биргәндә. Ләкин эшләрегез тәмам булгач, озакка сузмыйча хатны үземә кайтарыгыз. Господин Шубин саубуллашып чыгып китәр алдыннан Гайшә ханымга үзенең Казандагы адресын да язып калдырды. Кахваханәгә кайтып кергәч, господин Шубин Казанга суд тикшерүчесе исеменә телеграмма язып, телеграмманы кахваханә хезмәтчесе Энгелёша телеграф станциясына күндерде. Телеграммада булай диелгән иде: Зөләйханың үлемендә Муса Салихов та, башка бүтән кеше дә гаепле түгел. Зөләйха үз-үзен атып үтергән. Шубин. Унөченче бүлек. Әлеге телеграмманы юллаганнан соң, үткән 10 көн эчендә господин Шубин Казанга кайтып җитте. Муса Салиховның төрмәдә авырып китүе турында язган идек. Шәмшә Шубин бакча сарайдан әйләнеп кайткан арада ул инде тәмам сәламәтләнеп беткән иде. Господин суд тикшерүчесе, адвокат господин Андреев һәм Шәмшә господин Шубин мәрхүмә Зөләйханың үләр алдыннан әнисенә язган хатны тотып, прокурор каршына бардылар һәм хатның Зөләйха кулы белән язылганлыгын исбатлап, Муса Салиховның төрмәдән чыгарылуын таләп иттеләр. 3 көннән ул инде төрмәдән иреккә чыккан иде. Муса Салихов төрмәдән чыккан көнне Нигъматулла әфәнде энесе хөрмәтенә үз өендә мәҗлес кебегрәк бер җыен ясады. Җыен дигәне 4 кешедән үй хуҗалары Нигъматулла белән Муса әфәнде һәм адвокат Андреев белән Шәмшә господин Шубиннан гыйбарәт иде. Шәйләп утырган вакытта господин Андреев бераз елмая төшә биреп һәм Муса әфәндегә карап: "Шөкерләр булсын, кытылдыгыз. Инде Әхмәди Хәмидовның кызын алсак та була", дип куйды. Муса әфәнде тарафыннан господин Андреевка елмаюлы караштан башка җавап булмаганлыктан, Нигъматулла әфәнде: "Иншалла, насыйп итсен. Әхмәди бай кызы да, 100 мең сум көмеш акчасы да Муса энекәшебезгә булыр", диде. Аннары сүзен булай дип дәвам итте: "Антлы утырышчыларның Муса әфәндене Зөләйханы үтерүче дип уйлаулары хата булган шикелле, господин Шубинның да Зөләйханы үтерүче Габделнасир әфәнде дип санавы хата булып чыкты." Господин Шубин Нигъматулла әфәндегә таба борылып: "Шулай да, гәрчә Габделнасир әфәнде мин уйлаганча Зөләйханы үтерүче булмаса да, аның бу эштә барыбер катнашы булырга тиеш", диде. Габделнасир әфәнденең номерында мин күргән, мин сатып алырга теләгән револьвер һич шиксез әүвәл әйткәнемчә Зөләйханың гомерен үзгән револьвер иде. Господин Андреев бераз уйлап торганнан соң Шубинга: "Әгәр дә Габделнасир бүлмәсендә сез күргән револьвер нәкъ шул револьвер, Зөләйханы үтергән револьвер булса, аның Габделнасир бүлмәсенә Габделнасир кулына килеп эләгүен сез ничек аңлатасыз?" дип сорау бирде. "Минем уйлавымча", диде Шубин, "Габделнасир әфәнде кулына ул револьвер булай эләккән. Зөләйха үз-үзенә револьвердан аткан вакытта, Габделнасир ату тавышын ишетеп, Зөләйханың номерына кергәндә, кызны үлем хәлендә ятканын күргәч, револьверны да, Зөләйха үз-үземне үтерәм дип язып калдырган язуны да урлап алып чыгып киткән булырга тиеш. Эшнең шулай булганлыгын тикшерү вакытында Габделнасир әфәнде бүлмәсеннән табылган кәгазь дә дәлиллек итә. Мәгълүмегезчә, шул кәгазь кисәгендәге язу буенча без Зөләйханың әнкәсен бакча сарайдан эзләп таптык. Ул кәгазь кисәге нәкъ менә Зөләйханың үз-үземне үтерәмен дип язып калдырган хатыннан йыртылган булуы бик ихтимал." Габделнасир
Андый эшне нигә эшләсен икән, диде господин Андреев. Револьверны һәм язулы кәгазьне номердан урлап чыгудан аңа ни файда? Револьвер белән кәгазьне урлап чыгудан файда шул. Муса әфәнде үтерүдә гаепләнеп каторга хезмәтенә озатыла. Әхмәди байның 100 мең сум акчасы белән гүзәл кызы Габделнасирныкы була. Бу файда түгелмени? Диде Шубин. Нигъмәтулла әфәнде дә: Дөрес, бөтенесе сез әйткәнчә булырга кирәк, дип Шубинның сүзләрен куәтләде. Әле менә Әхмәди бай авыру кызын давалау өчен Самарага кымыз эчәргә китте. Алар артыннан шулай ук Габделнасир әфәнде дә кымыз эчәргә дип китеп барды. Габделнасир сәламәт кеше, сырхау дигән нәрсәнең аңарда әсәре дә юк. Нигә әле ул кымыз эчәргә киткән? Әлбәттә, Хәдичә туташны кулга төшерү максаты белән киткән. Самарга Әхмәди байга хат язып җибәргәнегез бармы соң, дип сорап куйды Шубин. Муса әфәнденең сәламәтләнүе хакында 2-3 тапкыр хат язган идек тә, үзләреннән бер нинди хат хәбәрдә алганыбыз юк, диде Нигъмәтулла әфәнде. Чөнки безнең хатларыбыз Әхмәди бай кулына барып җитмичә, Габделнасир кулында тоткарланып калганнар. Господин Шубин: Хатларыгызның шулай Габделнасир әфәнде кулында тоткарланып калуын каян белдегез, дип сорагач, Нигъмәтулла әфәнде: Шымчы Иванов без Әхмәди байга җибәргән хатларны Габделнасир әфәнденең номерында тапкан. Димәк, Габделнасир әфәнде безнең хатларны үзе укыса да Әхмәди байга тапшырмаган булып чыга, дип җавап бирде Нигъмәтулла әфәнде. Алайса, Әхмәди байга телеграмма сугарга кирәк, дип мәслихәт кылды господин Шубин. Аның шул мәслихәте буенча мәҗлес тамамлангач, Нигъмәтулла әфәнде Әхмәди байга түбәндәге телеграмманы язды. Муса Салихов төрмәдән котылып чыкты. Зөләйха үзен үтергән. Зөләйханың үземне үтерәмен дип Бакчасара янындагы Салашык авылына әнкәсенә язган хаты табылды. Самарга сезгә кунак булып барабыз. Нигъмәтулла. Муса әфәнденең төрмәдән котылып чыгуы Казанның бөтен мөселман халкына билгеле булган кебек, күпчелек урыс җәмәгатьчелегенә дә мәгълүм булды. Мөсафирхана хуҗасы Габдуллин Муса әфәнденең төрмәдән ни рәвешле котылуын сорашып белеп, Самарадагы Габделнасир әфәндегә Муса әфәнде төрмәдән чыкты дип кыска гына телеграмма сукты. Муса әфәнде төрмәдән котылып чыкканнан соң 2-3 көн үткәч, 3 кеше Муса әфәнде үзе, Нигъмәтулла әфәнде һәм дә адвокат господин Андреев Самарга Әхмәди байларга кунак булып килделәр. Әхмәди бай үзе дә, гаиләсе дә кунакларны бик шатланып каршы алдылар. Бигрәк тә Хәдичә туташ каләм белән язып бетереп булмаслык дәрәҗәдә сөенде. Хәдичә туташ гомән кылганча, Муса әфәнде шактый бетерешкән, ябыккан иде. Әхмәди бай господин Андреевтан: Ни өчен Муса әфәнденең хәле, сәламәтлеге турында бер дә хат язмадыгыз, дип сорагач, Андреев аңа: Юк, без сезгә 3 хат язып салдык, тик алар сезгә барып җитмәгәннәр. Өчесе дә Габделнасир әфәнде кулына эләгеп, аңарда торып калганнар, дип җавап бирде. Һәм кесәсеннән 3 хат чыгарып, менә бу хатлар сезгә атап язылган иде, дип аларны Әхмәди байның кулына тоттырды. Әхмәди байның сөйләвенә караганда, дачасы Самарадан читтәрәк булу сәбәпле, Әхмәди бай исеменә килгән хатларны шәһәр почтасыннан алу вазифасы Габделнасир әфәндегә тапшырылган булган. Ул күрәсең, Казаннан Әхмәди байга килгән хатларны ачып укып, иясенә бирмичә, аларны үзендә калдыруны файдалырак тапкан. Казан мөсафирләре Әхмәди байның дачасында 4-5 көн кунак булгач, Габделнасир әфәндене күрмичә һәм күрергә дә теләмичә Казанга кайтып киттеләр. Ундүртенче бүлек.
Гыйззәтле укучы, Әхмәди байның Хәдичә туташны Габделнасир әфәндегә кәләшлеккә бирергә риза булуын алда язган идек. Инде менә Муса әфәнде төрмәдән котылып чыккач, Хәдичә туташны вәгъдәләшкән Габделнасир әфәндегә бирмичә, әүвәл уйлаганча Муса әфәндегә кәләш итеп бирергә карар кылдылар. Муса әфәнде төрмәдә вакытта Габделнасир әфәнде Хәдичә туташны 100 мең сум көмеш акчасы белән кәләшлеккә алам дип сөенеп шатланып йөргән булса, хәзер аны өметсез бер хәсрәт биләп алды. Хәер, шундый хәлдә кеше ничек хәсрәтләнмәсен? 100 мең сум көмеш акча белән гүзәл кыз кулдан китә. Габделнасир әфәнденең хәсрәте көннән-көн көчәя, арта барды. Ниһаять, хәсрәте шиктән ашып, аны давалап бетерерлек дару чара тапмыйча, тәмам гаҗиз булып, ул шундый бер эш кылды ки, аның бу эше җинаятләре өчен тиешле бер җәза төсен алды. Кыскасы, Габделнасир әфәнде үзен үтерү нияте белән зәһәр агу ичте һәм ярты сәгать эчендә дөньялыктан китеп тә барды. Габделнасир әфәнденең вафатыннан соң бүлмәсендә мөсафирхана номерында түбәндәге бер язу кәгазь табылды. Әхмәди Хәмидовның кызы Хәдичәне 100 мең сум акчасы белән кәләшлеккә алу насип булмаганлыктан мин үземә кул саламын. Минем үлемемдә һич кемдә гаепле булмасын. Муса Салихов Зөләйханы үтерүдә хаксызга гаепләнгән кебек, минем үлемемдә дә кемне дә булса гаепләмәсеннәр өчен, мин үләр алдыннан ишекне эчтән бикләп куямын. Алдан ишекне бикләмичә үземне үтерсәм, полиция килгәнгә кадәр кем дә булса бүлмәгә кереп, берәр төрле явыз уй белән бу хатны урлап чыгуы ихтималы бар. Мылтык тавышы ишеткәч, мин аның бикләнми калган ишегеннән бүлмәсенә кердем дә, Зөләйханың үлемендә Муса Салиховны гаепләсеннәр дип, Зөләйханың үзен атып үтергән револьверы белән үземне үтерәмен дип язып калдырган хатын бүлмәсеннән урлап чыктым. Бу эштә мин зур җинаятләргә бардым. Шулай булса да, максатыма ирешә алмадым. Әхмәди байның кызына һәм 100 мең сум акчасына ия булмадым. Һәр кешегә үлеме алдыннан тәүбә итү тиешле булганлыктан, мин дә үлемем каршында үземне үтерү нияте белән кулыма бер кәсә агу зәһәр алып тәүбә итәмен. Әстәгъфируллаһи, әстәгъфируллаһи, әстәгъфируллаһи тәүбә. Я Раббым, әгәр минем агъзаларымнан, эш хәрәкәтләремнән һәм әйткән сүзләремнән хата, күфрлек һәм онытучанлык барлыкка килсә, тәүбә иттем, кайттым, тәүбә иттем, кайттым, тәүбә иттем, биздем. Кяфирнең күфрлегеннән вә ни нәрсә кяфир дине эчендә бардыр, барчасыннан биздем. Кабул кылдым ислам динне вә ни нәрсә кем ислам дине эчендә бардыр, барчасыны кабул кылдым. Телем белән икрар иттем, телем белән раска тоттым. Әшһәдү әллә илаһа иллаллаһу вә әшһәдү әннә Мухаммадан абдуху вә расулуһ. Аманту биллаһи вә мәлаикатихи вә кутубихи вә расулихи вәл яумил ахири вәл қадари хайрихи вә шаррихи миналлаһи тағала вәл бағси бағдал мәути. Җинаятле Габделнасир. Язылган вакыйгалардан соң бер ай үткәч, Хәдичә туташ тәмам сәламәтләнеп җиткәч, Казанда Әхмәди байның өендә никах мәҗлесе уздырылды. Кичерелгән кайгы-хәсрәтләрдән соң туй шатлыгы күрелде. Туй мәҗлесендә
Муса әфәнде белән Әхмәди байның туган-тумача һәм якыннарыннан башка адвокат господин Андреев һәм шымчы господин Шубин, шымчы Иванов, шулай ук суд тикшерүчесе дә булдылар. Инде яшьләребез Муса әфәнде белән Хәдичә туташка килсәк, алар тамам теләкләренә ирешеп, бәхетле булып, кәеф сафада яши башладылар. Безгә мәгълүм башка кешеләр дә һәр кайсы әвәлгечә үз эшләрендә калдылар. Тамам. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты. 2019 ел.